Әти, нәкъ бер ел элек, нәкъ менә шушы көнне, 5 майда, синең туган көнеңдә үлде Ирина. Бик салкын иде. Кар яуды ул көнне. Хәсрәтемне күтәрә алмам күк тоелган иде. Син ул чакта үлгән шикелле хушсыз яттың. Инде бер ел үтеп тә китте. Хәзер бу турыда җиңел генә искә алабыз. Бүген синең дә өстеңдә ак күлмәк, ә йөзеңдә шатлык нуры. Ул көнне дә сәгать нәкъ шулай суккан иде. Хәтеремдә әтине күтәреп барганда музыка уйнады. Зиратта мылтыклардан аттылар, ул бит генерал иде, бригада командиры. Ләкин шуңа да карамастан зиратта кеше аз булды, яңгырлы көн иде шул. Бик көчле карлы яңгыр яуды. Боларны искә төшерү нигә кирәк? Ә бүген җылы. Тәрәзәләрне шар ачып куйсак та була. Каеннар әле яфрак ярмый. Моннан 11 ел элек әти бригада командиры итеп тәгаенләнгәч, безгә Мәскәүне калдырып китәргә туры килде. Хәтеремдә, менә хәзерге кебек май башлары иде, җылы, бөтен дөнья кояш нурына чумган. Инде 11 ел үтсә дә барысын да хәтерлим. Әйтерсең лә кичә генә чыгып киткәнбез. Я Хода, бүген иртән. Бүген иртән уянып киттем дә бихисап күп яктылык күрдем. Яз күрдем. Күкрәгемдә шатлык тыпырчына, күңел өзелеп-өзелеп туган якка тартыла. Топ-топ чорында. Әлбәттә, юк сүз. Маша. Маша. Сызгырма. Бу ни эшең инде, Маша? Мин һәр көнне гимназиядә, аннан соң кичкә кадәр дәресләр бирәм. Шуңадыр ахры, һәрвакыт башым авырта. Зиһенемдә шундый фикерләр туа, әйтерсең лә инде картайганмын. Чыннан да, бу дүрт ел эчендә гимназиядә укыта башлаганнан бирле, һәр көн саен көчемнең дә, яшьлегемнең дә тамчы-тамчы кими барганлыгын сизәм. Бары тик хыял гына һаман үсә, һаман ныгый бара. Мәскәүгә китү хыялы өйне сатарга да исәп-хисапны өзеп Мәскәүгә! Әйе шул, тизрәк Мәскәүгә! Абый, абый, мөгаен, профессор булыр, ул барыбер монда тормыячак. Тоткарлык бичара Машада гына. Маша? Маша! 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 Маша ел саен җәйләрен Мәскәүдә уздыра. Алла боерса, барысы да җайланыр. Бүген көн шундый матур. Үзем дә белмим, нишләп шулай рәхәт миңа. Бүген бит минем туган көнем. Иртә белән шул исемә төште дә шундый шатлык кичердем. Бала чагым, әнкәйнең дә исән чаклары исемә төште. Нинди уйлар, нинди матур уйлар җилкендергәнен белсәгез иде шул чакта. Бүген син кояш кебек балкыйсың, искиткеч матурсың. Маша да матур. Андрей да матур булыр иде дә юанайды шул, аңа юанаю килешми. Ә мин, ә мин картайдым, ябыктым. Гимназиядә кызларга ачулангангадыр инде. Бүген мин буш, өйдә утырам, үземне кичәгедән яшьрәк итеп хис итәм. Миңа 28 яшь. Юк, юк, барысы да әйбәт, барысы да Ходайдан. Ләкин менә кияүгә чыгып, көннәр буе өйдә генә утырсам, әйбәтрәк булыр иде шикелле. Мин, мин иремне яратыр идем. Бер кул белән мин пот ярып торам. Ике кул белән икене хәтта өчне күтәрә алам. Моннан мин шундый нәтиҗә чыгарам. Ике кеше бер кешедән ике тапкыр түгел, өч тапкыр көчлерәк. Хәтта өч кенә дә түгелдер. Чәч коелганда ярты литр спиртка ике мыскал нафталин салып эретергә дә шуны көн саен чәчкә сөртергә кирәк. Менә шул. Бөке шешәгә тыгыла дим мин сезгә. Ә бөке ашап яла көпшә ута. Шуннан ике генә чеметем гап-гади ачу ташны аласың да. Сез шундый ахмак сүзләр сөйлисез. Тыңлый-тыңлый гарык булдым хәтта. Бер кул белән мин... Әйтергә дә онытканмын. Бүген безнең яңа батарея командирыбыз Вершинин. Вершинин? Әйе, сезгә визит ясаячак. Ярыйсың, без бик шатбыз. Олы яшьтәге кешеме? Юк, юк, әллә ни түгел. Болай шәп кенә егеткә ошаган, акылсыз түгел анысы хак тик. Бик, бик күп сөйләшә. Кызыклы кешеме? Ә болай ярыйсы. Тик аның хатыны, кайнанасы, ике кечкенә кызы бар. Өстәве, әйе, өстәвенә бу аның икенче хатыны. Ул һәрбер кергән җирдә шул хатыны һәм ике кечкенә кызы барлыгын сөйли. Биредә дә сөйләр әле. Иван Романыч! Ни бар, кызчыгым, ни бар, кошчыгым? Сөекле Иван Романыч! Әйтегез әле, нишләп мин бүген шулкадәр бәхетле, әйтерсең лә җилкәнле көймәдә йөзәм? Баш өстемдә иксез-чиксез зәңгәр күк, зур-зур аккошлар очып йөриләр. Нишләп алай ул, ни өчен, ә? Ни өчен? Кошчыгым. Бүген, бүген иртән йокыдан уянып торып юынгач та күңелемдә шундый бер хис туды. Һәммә нәрсә минем өчен ачык. Ничек яшәргә кирәк икәнен беләм төсле, сөекле Иван Романыч. Мин барын да беләм, кеше хезмәт итергә тиеш ул. Ул кем генә булмасын, ул маңгай тирен агызып эшләргә тиеш. Дөньяда яшәүнең бөтен мәгънәсе, шатлыгы, бәхете, максаты фәкать шунда гына таң белән урамда ташлар ватучы эшче нинди булу әйбәт, ни, я көтүче, я, я балалар укыта торган укытучы, яки тимер юлда машинист булу, я Раббым, кеше түгел. Хәтта үгез булуың, иң гади бер ат булуың да артыграк, тик эшләргә генә язсын, әмма бер үк сәгать уникедә йокыдан гына уянып, түшәгендә генә кофе эчүче, соңыннан ике сәгать буе киенүче яшь хатын-кыз булып калырга язмасын, бу бит коточкыч. Кайчагында шулай җәйге челләдә үлеп эчәсе килә, мин дә хәзер нәкъ шул дәрәҗәдә хезмәткә сусаганмын. Ой! Ах! Я-я-я-я-я-я-я! Әгәр дә мин, әгәр дә мин иртүк тормасам һәм эшләмәсәм, дуслыгыбыздан мәхрүм итегез мине, Иван Романович. Итәрмен, итәрмен. Әткәй безне сәгать җидедә йокыдан торырга өйрәтте. Хәзер Ирина сәгать җидедә уяна да иң кимендә тугызга кадәр ни турындадыр уйланып ята, ә йөзе шулкадәр җитди. Син, син мине кечкенә кыз итеп күрергә гадәтләнгәнсең, шуңа күрә минем йөземнең җитди булуы сиңа, сиңа гаҗәп тоела. Миңа, миңа 20 яшь. Николай Львович, хезмәткә сусам. Николай Львович, үтенәбез. Без үтенәбез. Үтенәбез. Хезмәткә сусау. Я, Хода, ә миңа шундый таныш бу тойгы. Минем бит үз гомеремдә бер генә тапкыр да эшләп караганым булмады. Мин бит салкын Петербургта мәшәкатьнең һәм хезмәтнең нәрсә икәнен дә белмәгән ваемсыз бер гаиләдә туганмын. Менә. Юк, миңа әле дә хәтеремдә. Мин казармадан өйгә кайткач, лакей инде минем итекләремне салдыра. Мин инде шунда ук көйсезләнәм. Ә әнкәй шул чак миңа чиксез чиксез хөрмәт белән карый. Менә башкаларның миңа бүтәнчә каравына ул гаҗәпләнә. Мине хезмәттән сакладылар. Ләкин саклап кала алдылармы соң? А? Юк. Шундый заман килде хәзер. Чиксез зур давыл әзерләнә. Ул давыл инде яныбызга килә һәм тиздән ул безнең җәмгыятьтәге булган ваемсызлыкны, эш пошыруны, ялкаулыкны пыран-заран туздырып алып китәр. Һәм мин, мин эшләячәкмен. Миндер бер 25, 30 елдан бит. Һәркем эшләр, һәркем! Мин эшләмәм. Ә сезне исәпкә керткән кеше юк монда. 25 елдан соң сез бу дөньяда булмаячаксыз инде. Аллага шөкер. 2-3 елдан я параличтан үлерсез, я кызып китеп үзем дөмектермен. Маңгаегызга пуля гына җибәрмен, күгәрченкәе. Василь Васильевич. Минем чыннан да гомерем буе бернинди эш эшләгәнем булмады. Менә университеттан чыкканнан бирле кыл да кыймылдатмадым. Хәтта бер китап та укып чыкмадым. Фәкать менә газеталар гына караштырам. Әйтик, газет укып, Добролюбов дигән бер кеше барлыгын беләм. Ә ул нәрсә язган, ансын белмим. Шайтан белсен. Ой. Астан шакыйлар. Сезгә? Миңа кемдер килгән. Сезгә. Мин хәзер киләм. Сабыр итегез. Ул нәрсәдер эшләргә җыена. Әйе, бик тантаналы чырай белән чыгып китте мөгаен, ул сезгә хәзер бүләк алып керер. Менә монысы кирәкмәс иде. Соң ул һәрвакыт шулай берәр юньсезлек эшләп ташлый бит инде. Иван. Яшел имән диңгез култыгында алтын чылбыр аңа чорналган, алтын чылбыр аңа чорналган. Марфа, син бүген кәефсез. Кая барасың? Кайтам. Гаҗәп. Мәҗлесне ташлап. Булса ни, кичкә килермен. Хуш, сөеклем. Тагын бер кат сәламәтлек телим үзеңә. Бәхетле бул. Сау булыгыз. Хушыгыз. Сау булыгыз. Эх! Элегрәк әти исән чакта безнең туган көннәргә утызар, кырыгар офицер килә торган иде. Гөр киләләр иде. Ә бүген ярым йорты ике кеше бар. Даладагы шикелле тып-тын. Мин китәм. Бүген мин кирле-мырлы кире ягым белән торганмын ахыры. Тыңлама син мине, соңрак килермен. Шунда сөйләшербез. Хәзер кая да булса барып карыйм. Синең шул булыр инде. Мин аңлыйм сине, Маша. Ир кеше фәлсәфә сата башласа, анысы инде аның философистика яки софистика дигән сүз. Ә инде хатын-кыз җитмәсә тагын ике хатын-кыз фәлсәфә сата башласа, монысы инде аның кычытмаган җиреңне кашу. Моның белән ни әйтмәкче буласыз, коточкыч адәм? Берни дә әйтмим. Крестьян ых итәргә дә өлгермәде, аю аңа тәпие белән китереп бәрде. Земский управадан Протопопов Михаил Ивановичтан бәлеш. Бәлеш? Рәхмәт. Наста! Рәхмәт әйт үзенә. Ферапонт, бар анда сиңа бәлеш бирерләр. Наста! Бар анда бәлеш бирерләр. Яратмыйм шул Протопоповны. Аны чакырырга кирәкми иде. Ә мин чакырмадым да. Бик шәп иткәнсең. Ой! Ой! Самовар! Сипле Иван Романович, сез нишлисез? Әйттем бит мин сезгә! Иван Романович, сезнең оятыгыз юк. Сылуларым минем, сөеклеләрем. Сез минем дөньяда иң кадерле кешеләрем. Миңа инде тиздән 60 яшь тула. Бер нәрсәгә яраксыз сәлперәйгән бер карт. Менә шул сезгә булган мәхәббәтемнән башка минем күңелемдә бер җүнле нәрсә дә юк. Хәле сөеклем минем, кызкаем, мин сине туган көнеңнән алып хәтерлим. Кулымда күтәреп йөрттем. Мәрхүмә әнкәгезне сөя идем. Соң, нәрсәгә мондый кыйммәтле бүләкләр, Иван Романович? Кыйммәтле бүләкләр, эй, калдырыгыз сәне. Бар әле, тегендә илтеп куй. Кыйммәтле бүләкләр. Иван Романович, Менә ниндидер бер Полковник, полковник, инде өстен дә салып өлгерде, бирегә килә. Полковник? Эй, Аринушка, син ягымлырак бул, йомшаграк. Инде иртәнге... Вершинин булса кирәк! Иртәнге чәйне эчәргә дә вакыт җитте инде. Менә җитте. Подполковник Вершинин! Ха-ха-ха-ха-ха! Сезне күрүемә бик шатмын. Вершинин. Ниһаять, мин биредә. Мин бик шат. Мин бик шат. Хәзер, хәзер сез менә нинди. Ой, узыгыз, зинһар өчен, хуш килдегез. Узыгыз. Ләкин сез бит өч туган идегез. Әйе, хәтерлим, өч кыз бала идегез. Йөзләрен хәтерләмим, ләкин сезнең әтиегез полковник Прозоровның кечкенә генә өч кыз баласы бар икәнлеген бик яхшы хәтерлим. Үз күзләрем белән күрдем. Вакыт дигәнең ничек тиз үтә. Әй, үткән гомер. Александр Игнатьевич Мәскәүдән килгән. Мәскәүдән? Сез Сез Мәскәүдәнме? Әйе, Мәскәүдән. Мәрхүм әткәгез анда батарея командиры иде. Ә мин шул ук бригаданың офицеры идем. Менә сезне бераз таныйм шикелле. Ә мин сезне юк. Оля! Ой, Оля! Оля, кил инде! Оля, кил, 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 Оля, Оля, подполковник Вершинин Мәскәүдән килгән икән. Оля! Димәк, сез Ольга Сергеевна олысы. Сез, сез Мария, ә сез Ирина кечесе. Сез Мәскәүдәнме? Әйе, Мәскәүдә укыдым. Хезмәтемне дә Мәскәүдә башладым. Озак хезмәт иттем мин анда. Инде менә күргәнегезчә, командир батарея булып монда килдем. Ә бит чынлап әйткәндә, дөресен генә әйткәндә, мин бит сезне хәтерләмим юк. Бар тик өч кыз икәнлегез генә хәтеремдә. Әтиегез менә исемдә, күзләремне йомдым исә, тере шикелле күз алдымда басып тора. Мәскәүдә чагызда мин бит сезгә кергәли идем. Мин барысын да хәтерлим дип уйлый идем. Э, сезне? Мине Александр Игнатьевич. Александр Игнатьевич, Александр Игнатьевич, сез, сез Мәскәүдән, менә Без анда күчеп китәргә Без җыенабыз. көзгә анда булырбыз дип уйлыйбыз, туган шәһәребез, без бит анда туганбыз. Иске Басман урамында. Һич көтмәгән җирдән якташыбызны күрдек. Хәзер исемә төште, хәтерлисеңме, Оля, безнең өйдә гашыйк майор турында сөйлиләр иде. Ул чакта сез поручик идегез, кемгәдер гашыйк булган идегез. Барысы да сезне ни өчендер майор дип үртиләр иде. Бәлки, бәлки мине гашыйк майор дип йөрткәннәрдер. Ул чакта сез мыек йөртә идегез. О, ничек картайгансыз сез, ничек картайган. Мине гашыйк майор дип йөрткәндә мин әле яшь идем, чибәр идем, хәзер инде. Юк, юк, юк. Әле бер генә дә бөртек ак чәчегез юк. Бераз олыгайгансыз. Карт түгел бит әле. Шулай да яшем шактый инде. Мәскәүдән китүегезгә күптәнме? 11 ел, Маша! Маша, нәрсә елыйсың син, җүләр, хәзер мине дә елатасың. Ә юк, мин болай гына. Сез кайсы урамда тора идегез? Иске Басман урамында. Иске Басман. Ай, Иске Басман. Ә бер вакыт мин немец урамында яшәдем. Шуннан Кызыл казармага хезмәткә йөрдем, рәхмәт. Анда юл өстендә теге котсыз күпер тора. Күпер астыннан елга ага. Ялгыз кешенең күңеленә кайгы, сагыш сала торган елга. Ә биредә? Юк, биредә нинди киң мәһабәт матур елга. Искиткеч матур елга. Ой, Әйе, ләкин биредә салкын өстәвенә черкиләр. Сез ни сөйлисез? Биредә сәламәтлек аңкытып тора торган менә дигән табигать. Урман, елга, каеннар. Мин ул агачларны бөтен агачларга караганда да ныграк яратам. Кыскасы, яшәү өчен менә дигән табигать. Тик шунысы кызык, тимер юл вокзалына 20 чакрым. Ник алай берәү дә белми. Ә ни өчен икәнен мин беләм. Әгәр дә якын булса, ерак булмас иде. Ерак булгач инде, димәк, якын түгел. Шаян! Шаян сез, Василий Васильевич. Минем исемә төште. Мин сезне хәтерлим. Әйе. Мин бит сезнең әниегезне дә белә идем. Әйе. Әйбәт иде. Урыны җәннәттә булсын. Әнине Мәскәүдә җирләдек. Новодевичье зиратында. Ә беләсезме, мин инде аның йөз чалымнарын оныта да башладым. Безне дә шулай онытырлар инде. Шулай шул онытырлар. Язмышыбыз шундый, берни эшләп тә булмый. Безнең күзгә гаять зур, җитди һәм бик әһәмиятле булып күренгән нәрсәләр заман үтү белән онытылырлар яки бөтенләй әһәмиятсез булып калырлар. Тик шунысы кызык. Киләчәктә нәрсә бөек, нәрсә мөһим, нәрсә көлке һәм түбән икәнлеген без бүген һич әйтә алмыйбыз. Бит кайчандыр Коперник яки Колумб ясаган фәнни яңалыклар һич кирәкмәс, көлке уйдырма булып саналыр. Шул ук вакытта ниндидер чор чыккан дивана тарафыннан язылган көлке уйдырма чын хакыйкать булып саналмаган мөмкин. Шуңа күрә без канәгать булып яшәгән бүгенге тормышыбызда тора-бара сәер, мәгънәсез, бик үк чиста булмаган гөнаһлы тормыш булып күренүе дә бик ихтимал. Кем белә, ә бит, ә бәлки безнең тормышыбызны бөек тормыш дип атап, хөрмәт белән искә алырлар. Юк, э, менә хәзер ил басулар, җәзалаулар э, да юк, ләкин бит шуның белән бергә күпме җан газабы. Шеп, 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 шеп. Баронны ашатмасаң ашатма, тик фәлсәфә сатарга гына ирек бир. Василий Васильевич, зинһар борчымагыз мине, туйдырдыгыз. Шеп, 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 шеп. Шулай да менә бүгенге көндә күзәтергә мөмкин булган газапланулар, бу бит инде җәмгыять ирешкән э, рухи югарылыкны күрсәтә. Әлбәттә. Менә сез, барон, әле генә безнең тормышны бөек тормыш дип атарлар дидегез. Ә? Ә шулай да кешеләре түбән. Менә карагыз миңа, мин нинди тәбәнәк. Тормышым да шундый түбән минем. Аны бөек дип әйтү бары тик мине тынычландыру өчен генә кирәк. Ансы хак. О. Абыебыз уйный, Андрей. Әйе, галим ул безнең. Профессор булыр ахрысы, әти менә хәрби кеше иде, ә улы гыйльми карьера сайлады. Әти теләге буенча. Бүген үртәдек әле үзен. Бераз гашыйк булган шикелле. Әйе, менә биредәге бер кызга бүген ул безгә мөгаен килер. Ах, ничек киенә ул. Ямьсез яки зәвыксыз дию генә аз, өстенә карарга кызганыч. Әллә нинди кычкырып тора торган саргылт итәк. Аның чит-читенә килешсез итеп чуклы тасма тоткан, өстендә кызыл кофта. Битен тырышып-тырышып шомарткан, матурлаган. Андрей аны яратмый, моның булуы мөмкин түгел. Ул һәрхәлдә яхшыдан яманны аера торган кеше. Кичә мин ул кызны Протопоповка, биредәге управа председателенә чыга дип ишеттем һәм бик шәп итә. Андрюша! Бирегә чык! Сөекле бер генә минутка! Андрюш! Чыга, хәзер чыга. Бу безнең абыебыз Андрей Сергеевич. Вершинин. Прозоров, сез безгә батарея командиры булып килдегезме? Андрюша, күз алдыңа китерәсеңме, Александр Игнатьевич Мәскәүдән. Шулаймыни? Алайса котлыйм. Хәзер инде сеңелләрем сезгә тынгы бирмәсләр. Мин аларның күңелләрен кайтарып өлгердем. Карагыз әле, карагыз әле, бүген Андрей миңа портрет өчен нинди рама бүләк итте. Моны ул үзе ясады. Әйе, әнә теге пианино өстендәге дә раманы ул ясады. Беләсезме, ул безнең галим дә, пычкы белән кисеп төрле бизәкле нәрсәләр дә ясый, ә скрипкада да уйный. Кыскасы, кулыннан килмәгән эш юк. Андрюша, китмә! Менә аның гадәте шундый, һәрвакыт китеп бара. Кызык кеше син, Андрюша. Әнә Александр Игнатьевичны кайчандыр гашыйк майор дип йөртәләр иде. Һәм ул ачуланмый иде. Әлбәттә. Ә мин сине гашыйк скрипач дип әйтергә телим. Яки гашыйк профессор! Андрюша, Андрюша, гашыйк! Табигый. Табигать бит безне бу дөньяга тик мәхәббәт өчен яраткан. Җитәр инде, җитәр! Мин төне буе йокламадым, шуңа күрә бүген кире ягы белән торган сыманрак. Сәгать дүрткә кадәр китап укыдым. Тик йокыга китә алмадым. Төрлесен уйлап ята торгач, таң атты, бүлмәгә кояш кереп тулды. Җәй үткәнче, биредә чагымда инглизчәдән бер китап тәрҗемә итмәкче булам. Сез инглизчә беләсезме? Беләм. Әткәй безне тәрбияли-тәрбияли интектереп бетерде. Бу көлке дә ахмаклык та, ләкин әткәйнең вафатыннан соң мин симерә башладым. Бер ел эчендә тәмам ялайдым, әйтерсең лә минем тәнем борчулардан арынып тынычлыкка тарыды. Әткәйнең тырышлыгы аркасында мин дә, сеңелләрем дә инглиз, француз, немец телләрен өйрәндек. Ирина шулар өстенә итальян телен дә белә, аның газабын үзебез генә беләбез инде. La Roma di oggi riflette la stratificazione Бу шәһәрдә өч тел белү һич кирәксез купшылык. Купшылык кына да түгел, гариплек, алтынчы бармак кебек кирәксез бер нәрсә. Без кирәгеннән артык күп беләбез. Менә сиңа ма. Кирәгеннән артык күп беләсез. Ә миңа калса, акыллы укыган кешене кирәксенми торган шәһәр дөньяда юктыр. Әйтик, бу шәһәрнең гаять артта калган тупас халкы арасында сезнең кебекләр өчәү генә ди. Әлбәттә, сез аларны бер көндә үк үзгәртә алмыйсыз. Алар белән бергә яшәгәндә шул арттан гына чигенергә, шул меңләгән халык арасында эзсез югалырга мәҗбүр булачаксыз. Тормыш сезне басачак. Ләкин сез бит бөтенләй эзсез югалмаячаксыз. Сезнең тәэсирегез булмый калмаячак. Сездән соң андый халык бәлки алтау булыр. Аннан 12 һәм шулай итеп тормыш сезнең кебекләр күпчелек тәшкил иткәнче дәвам итә. Бит 200, 300 елдан соң җир йөзендә искитмәле матур, бәхетле язмыш булачак. Нинди тормыш булачак. Кешегә әнә шундый тормыш кирәк. Әлегә ул тормыш булмаса да кеше аны көтәргә, тоярга, хыялланырга тиеш. Ә аның өчен аталарына караганда күбрәк укырга, күбрәк белергә тиеш. Ә сез кирәгеннән артык күп беләбез дип зарланасыз. Мин иртәнге ашка калырга булдым. Бу сүзләрнең барысын да язып алырга кирәк иде. Бик күп еллардан соң җир өстендәге тормыш гаҗәеп матур, искиткеч гүзәл булыр дисез. Бу дөрес. Ләкин бит аңа ирешер өчен бүгенге көндә читтән генә торып булса да ничектер әзерләнергә, эшләргә кирәк. Әлбәттә. Әлбәттә. Гөлләр күп сездә. Гомумән, фатирыгыз искитмәле көнләшәм хәтта. Ә мин бөтен гомеремне ике урындыклы, бер диванлы, һәрвакыт төтенли торган мичле фатирларда йөреп үткәрдем. Минем тормышымда нәкъ менә шушындый гөлләр юк иде. Нәрсә сөйләп торасың? Әйе, эшләргә кирәк. Сез инде, әлбәттә, а, бу немец хискә бирелеп китте дип уйлыйсыздыр. Ләкин мин сезгә ант итеп әйтәм. Мин урыс. Мин немецча хәтта nein sprechen, сөйләшмим дә. Әткәй, православный. Ә менә әгәр дә мин әйтәм, тормышны яңадан башлап булса икән. Акыллы, төпле итеп. Беренче үтеп киткән язмышың әштер-өштер язылган каралама булып, икенчесе акка күчү булса икән. Чагында, ул чагында иң элек һәркайсыбыз үзенең үткәннәрен кабатламаска тырышыр иде. Үзе өчен икенче төрле тормыш шартлары тудырыр иде. Менә шушындый гөлләр белән бизәлгән якты фатир булдырыр иде. Менә минем хатыным, ике кызым бар. Хатыным бик үк сәламәт түгел, аннан башка яклары да. Кыскасы, әгәр дә әгәр дә тормышны яңадан башлап булса, мин өйләнмәс идем. Юк, өйләнмәс идем. Кадерле балдызкаем, туган көнең белән котларга рөхсәт ит. Шулай ук үзеңә исәнлек һәм синең яшьтәге кызларга теләргә мөмкин булган барлык яхшылыкларны да телим. Һәм Һәм менә шушы, шушы китапны бүләк итәргә рөхсәт ит. Гимназиябезнең 50 еллык тарихы! Минем тарафтан эш юклыктан язылган китап. Шулай да син аны укы, әйе. Исәнмесез. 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 Кулыгин, биредәге гимназия укытучысы, надворный советник. Юшинин. Син бу китаптан шушы 50 ел эчендә гимназиябезне тәмамлаган барлык кешеләрнең исемлеген табырсың. Фетцегут, потой официант, минор, потой... Ә бу китапны син миңа Пасхада бүләк иткән идең инде. Ул чагында, ул чагында кире кайтара ие. Я булмаса әле полковникка бирик, алыгыз полковник берәр вакыт. Эшегез пошканда укырсыз алыгыз зинхар. Фетцегут, потой официант, минор, потой... Сезнең белән танышуыма бик шатмын. Сез китәсез Юк, дә юк, мин- юк, юк. А, Александр Юк, сез Игнатьевич. безнең белән иртәнге ашка каласыз. Без сорыйбыз. Юк, мин бит мин бит туган көн мәҗлесенә килеп эләккәнмен шикелле. Гафу итегез, мин белмәдем. Сезне котламадым да. Сез нәрсә инде, әйдәгез, әйдәгез табын янына. Ә, Бүген, әфәнделәр, ял көне, ял итик. Һәркайсыбыз менә яшебезгә, дәрәҗәбезгә карап күңел ачыйк. Әнә теге келәмнәрне кышка кадәр җыеп алып куярга кирәк. Нафталин яисә башка берәр нәрсә сибеп. Ә сез беләсезме соң? Римлылар сәламәт булганнар, чөнки алар ял да итә белгәннәр, хезмәт тә итә белгәннәр. Аларда мен саны эн корпорус саны булган. Тормышлары билгеле бер формада дәвам иткән. Безнең директор әйтә, һәр тормышның иң мөһиме аның формасы ди. Формасын югалткан нәрсә бетә, көндәлек тормышыбызда ул шулай. Әйе. Маша. Маша мине ярата. Хатыным мине ярата, Маша. Ана теге тәрәзә пәрдәләренә мин там келәмнәр белән бергә алып куярга кирәк. Бүген мин шат шундый кәефем әйбәт. Маша, бүген сәгать дүрттә директорга барабыз. Укытучылар һәм аларның гаиләләре өчен саф һавада оештырыла. Мин бармыйм. Ни өчен сөеклем? Ул турыда соңыннан. Яхшы, мин барам, тик зинһар кит, бәйләнмә. Яхшы, яхшы. Ә соңыннан кичебезне директорда уздырырбыз. Ул үзенең авыру булуына карамастан, бик әйбәт, искиткеч менә дигән кеше. Менә директор. Ә бусы мин. Кичә киңәшмәдән соң миңа бардым, Федор Ильич. Бардым, ди, әйе. Маш. Сезнең сәгатегез 7 минутка алда. Әфәнделәр, әйдәгез табынга рәхим итегез, бәлешкә. Арочка! Сиграм! Мин кичә иртәдән алып кичә кадәр эшләдем, арып беттем. Ә бүген үземне шул кадәр әйбәт хис итәм. Бәлешме? Бик әйбәт. Тик карагыз аны. Бүген бер нәрсә дә эчмәскә ишетәсезме? Сезгә эчәргә ярамый. Менә сиңа мә. Бетте инде ул. Ике ел бит егылып эчкәнем юк. Шулай да эчмәгез, эчмәгез дим мин сезгә. Хәер, барыбер түгелмени. Тагын шул директорда төне буе зарыгып утырырга туры киләчәк. Сезнең урында булсам, мин бармас идем, шул гына. Бармагыз, бәбкәм. Бармагыз. Менә директор. Каһәр суккан тормыш булды бу. Шөп, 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 шөп. Шөп, шөп, Василий Васильевич, шөп, шөп, шөп. Василий Васильевич җитте. Җитте. Сезнең исәнлеккә, полковник. Мин укытучы һәм бу йортта чит кеше түгел, менә Машаның иремен. Бик әйбәт хатын ул, искиткеч хатын. Мин менә бу шәрабны эчәм. Әйдәгез. Шундый рәхәт миңа сездә. Машаның бүген кәефе юк. Ул 18 яшеннән кияүгә чыкты. Ул чакта аңа кияве иң акыллы кеше булып күренгән, ә хәзер алай түгел. Ул арада иң яхшысы, ләкин иң акыллысы түгел. Андрюша, чыгасыңмы, юкмы? А, Андрей Сергеевич, Андрюш, нишләп киттең? Нәрсә турында уйлыйсыз? Яратмыйм мин соленый дигән кешегезне, куркам мин аңардан, җыен тузга язмаганны сөйли. Сәер кеше ул. Кызганам да, аяныч та, асылда мин аны кызганам. Ул менә икәү генә чакта ул акыллы да, ягымлы да. Менә кеше арасында тупас, дорфа, юк бар өчен дуэльгә чакыра. Бармагыз, ә. Утырып бетсеннәр әле. Яныгызда торырга рөхсәт итегез. Ә? Нәрсә турында уйлыйсыз? Сезгә 20 яшь. Миңа әле 30 тулмаган. Алда безнең күпме гомеребез бар. Сезгә мәхәббәтем белән тулы ничәмә көннәр Николай бар. Львович, миңа мәхәббәт турында сөйләмәгез. Мин бит көрәшкә, хезмәткә сусаганмын. Күңелемдәге шул хис сезгә булган мәхәббәтем белән бергә кушылды, Ирина. Сез, сез үч иткәндә искиткеч гүзәлсез, искиткеч. Менә тормыш та миңа шундый ук гүзәл булып күренә. Сез тормышны гүзәл дисез, анысы шулай. Ләкин әгәр дә ул күзгә генә шулай күренсә, менә безнең тормыш, өч, өч сеңел гүзәл булганы юк. Тормышыбыз безне чүп үләнедәй басып бара. Ирина, сез, Яшьләрем ага кирәкми. Кирәкми. Эшләргә кирәк. Эшләргә, хезмәтнең ни икәнен белмәгәнгә күрә безгә күңелсез. Бу тормышка өметсез каравыбызның сәбәбе дә шунда. Эшкә җирәнеп караучылардан туганбыз без. Анда инде ашарга да утырганнар, мин соңга калдым. Чәчем. Чәчем, чәчем. Чәчем ярыйсы гына таралган бугай. Сөекле Ирина Сергеевна, котлыйм үзегезне. Ой, ой. Кунакларыгыз шундый күп, миңа әллә ничек оят. Исәнмесез, барон. Оля, Ирина, әйдәгез инде. Наталья Ивановна да килгән икән, исәнмесез? Мәҗлесегез шундый зур, мин бөтенләй коелып төштем. Борчылмагыз, анда барысы да үз кешеләр, әйдәгез, рәхим итегез. Сөеклем, билегездә яшел пута. Болай ярамый бит инде. Нәрсә, берәр районы бармы әллә? Юк, ырымы юк та. Килешеп бетми. Соң бу бит яшел түгел, дөресрәге тонык яшел. Ярый, әйдәгез, борчылмагыз, әйдәгез, табынга рәхим итегез. Әйдәгез. Андрюша, Андрюша, пожалуйста. Борчылмагыз. Без бит ял итәбез. Наталья Ивановна килгән утырыгыз. Ириночка, мин сиңа яхшы кияү телим. Сиңа инде кияүгә чыгарга да вакыт. Наталья Ивановна, мин сезгә дә бер кияү телим. Ә Наталья Ивановна кияве бар инде. Бер рюмка шәраб эчәм. Эх, җиләктәй яшь гомерләр беткән, баш беткән. Холкың өчен сиңа минус 3, Маша. Шәрабыгыз бигрәк тәмле. Нәрсә салдыгыз сез анда? Таракан! Әфәнделәр, бүген бездә кич белән кыздырылган күркә белән алма бәлеше булачак. Кич белән дә рәхим итегез. Миңа да килергә рөхсәт итегез. Әлбәттә. Боларда кыстау юк. Табигать бит безне бу дөньяга тик мәхәббәт өчен яраткан. Җитәр инде, әфәнделәр, туймадыгызмы әле? Өлгергәннәр шул! Тагын бер генә минут. Бу як. Утыр, утыр. Ә, юк, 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 менә утырасың. Менә хәзер булды. Ой, Иван Романович! Ирина Сергеевна! Иван Романович! Котлыйм! Барын да, барын да телим үзегезгә. Әфәнделәр, бүген көн искиткеч матур, менә дигән. Мин бүген иртәдән алып кичкә кадәр гимназистлар белән һавада йөрдем. Мин гимназиядә гимнастика укытам. Шулаймы? Әйдә. Хәрәкәтләнегез, Ирина Сергеевна, мөмкин. Җәмәгать, хәзер барыгыз да бергә. Сыз, сыз, сыз. Василий Васильевич, артка. Син, жап. Василий Васильевич, артка, артка. О, Василий Васильевич, аскара. А, булды. Тынлык. Тынлык. Җәмәгать! Җәмәгать! Менә менә зырылдавык тавышы бик гаҗәп. Кем? Зырылдавык? Менә. Иван Романович. Иртәдән бирле телемнән төшми шушы сүзләр. Җәмәгать, җәмәгать, өстәл янында 13 кеше. Әфәнделәр, сез шулай хорафатларга да ышанасызмыни әле? 13 кеше булдымы, димәк, гашыйклар бар. Ул гашыйк кеше сез түгел микән, Иван Романович? Һәм шундый нәрсә көтеп булмас. Мин инде күптәннән гөнаһлы кеше. Ә менә ни өчен Наталья Ивановна кызарды, һич аңламыйм. Ни өчен? Фәрештәм, борчылмагыз, сабыр итегез. Миңа әллә нәрсә булды, алар миннән көләләр. Минем хәзер өстәл яныннан чыгып китүем, әлбәттә, килешә торган эш түгел. Әмма бит мин чыкмый булдыра алмыйм, чыкмый булдыра алмыйм. Гүзәлем, фәрештәм, борчылмагыз алай. Ышаныгыз миңа, ышаныгыз алар. Бөтенесе яхшы, саф күңелле кешеләр. Алар шаярталар, чын күңелдән яратып шаярталар. Алар сезне дә, мине дә яраталар. Бире килегез. Биредән алар безне күрмиләр. Андрюша. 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 Гүзәлем, фәрештәм, борчылмагыз алай, ышаныгыз миңа, ышаныгыз. Миңа хәзер шундый рәхәт, күңелем тулы шатлык, мәхәббәт. Ни өчен, ни өчен яраттым соң мин сезне, кайчан кабынды соң бу мәхәббәт, мин берни дә аңламыйм. Гүзәлем, гүзәлем, фәрештәм, хатыным булыгыз. Мин сезне сөям, сөям. Бар кешедән дә артыграк сөям. Андрюша! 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 Син нишлисең? А? А? Андрюша! Укыйсың? Андрюша! Мин болай гына карыйм. Ут фәлән янып калмасын дим. Наташа, син нәрсә? Карыйм, ут фәлән янып калмасын дим. Хәзер бит масленица! Асраулар үзләрен үзләре белештерми. Ул-бу булмасын дисәң, карап кына тор. Кичә төн уртасында ашханә аркылы үтеп барам, анда шәм янып тора. Кем калдырган өчен ачыга алмадым. Сәгать ничә? Сәгать ничә? Тугызынчы китте. Ә Ольга белән Ирина әле һаман юк. Кайтмадылар, һаман эшлиләр, бичаралар. Ольга укытучылар киңәшмәсендә, Ирина телеграфта. Бүген иртән сеңлеңә әйттем. Үзеңне сакла, сөекле Ирина, дидем, тыңлап та карамый. Тугызынчы китте дисеңме? Мин куркам, безнең Бобикның саулыгы юк. Ни өчен ул шулкадәр салкын? Кичә аның тәне кайнар иде, ә бүген сап-салкын. Мин шулкадәр куркам, Андрюш. Берни булмас, Наташа. Малай сәламәт. Шулай да диетада тотсак әйбәтрәк булыр. Бүген сәгать унынчыда шамакайланырга сәвәнәйләр дә киләләр, имеш. Килмәсәләр әйбәтрәк булыр иде, Андрюша. Белмим шул. Чакырганнар бит. Бүген иртән балакаем уянды да миңа карап тора. Шуннан кинәт кенә елмайды, димәк таныды. Бобик дим, Бобик дим, син минеке дим, ә ул мин. Ә ул көлә. Балалар аңлыйлар, бик әйбәт аңлыйлар алар. Алайса мин әйтеп куям, сәвәнәйләрне кабул итмәсеннәр, ә? Сеңелкәшләр ни дияр бит. Биредә бит алар хуҗа. Әйе, алар да. Мин аларга әйтермен, әйбәт алар, Андрюш, әйбәт. Кичке ашка сиңа катык бирергә куштым. Доктор әйтә, сиңа катык кына ашап торырга кирәк, ди, юкса син ябыкмыйсың. Бу бик тә сап-салкын. Аңа үз бүлмәсендә салкындыр ахры. Көннәр җылытканчы гына булса да аны башка бер бүлмәгә урнаштырырга иде. Әйтик әле, Иринаның бүлмәсе бала өчен шундый әйбәт, көне буе кояш төшә, әйтергә кирәк әле үзенә көне буе. Барыбер бит өйдә булмый. А? А? Андрюша! Андрюша! Ә мин сиңа нәрсәдер әйтмәкче идем. Анда идарәдән Ферапонт килгән, сине сорый. Чакыр үзен. Чакыр. Ферапонт! Ферапонт! Барин сорый. Һа, исәнме, җаным? Я, ни диярсең, ә? Менә председатель безгә китап белән ниндидер кәгазьләр җибәрде. Яхшы, рәхмәт. Ник болай иртә килмәскә булдың? Сәгать тугызынчы бит инде. Әстә? Соң килгәнсең дим, сәгать тугызынчы бит инде. Шулай шул. Мин килгәндә яп-якты, кертмәделәр. Баринның эше бар диделәр. Эй, соң булса ни, миңа ашыгыч барыр җирем юк. Аста! Берни дә юк. Иртәгә җомга. Эшкә барасы юк. Шулай да мин торам, эшләрмен бераз. Бар. Аста. Күңелсез. Өйдә күңелсез. Бабакай, ничек тормыш үзгәрә, ничек алдый ул безне. Бүген эш юклыктан чын пошып та шул китапны кулыма алдым. Университетта тыңланган иске лекцияләр, я Ходам, көләсем килә башлады. Мин земский управада сәркатип. Һәм әлбәттә инде мин ирешергә мөмкин булган иң зур дәрәҗә ул земский управа әгъзасы булу. Миңа төннәр буе Мәскәү университетының профессоры була, бөтен Рәсәй горурланырлык атаклы галим була дип саташкан кешегә земский управа әгъзасы булу турында гына хыялланасы калды. Мин каян белим инде? Бик начар ишетәм. Яхшы ишетә торган булсаң, мин синең белән бәлки сөйләшеп тә тормас идем. Миңа кемне дә булса сөйләшергә кирәк. Хатыным мине аңламый, сеңелләремнән ни өчендер куркам, оялтырлар, көләрләр дип куркам. Мин эчмим, трактирларны яратмыйм, ә шулай анда хәзер рәхәтләнеп Мәскәүнең зур бер ресторанында утырыр идем, күгәрчен кәеф. Мәскәү? Ә, ни, э, Ниндидер сәүдәгәрләр Мәскәүдә белен ашаганнар, ди. Шуларның 40 белен ашаган үлгән. Әллә 40, әллә 50 инде менә ансы хәтеремнән чыккан. Мәскәүнең зур бер ресторанында утырасың, беркемне белмисең, ә шулай да үзеңне ят итеп тоймыйсың. Ә биредә һәркемне беләсең, сине дә беләләр, ә шулай да ят син, ят һәм япа-ялгыз. Мәскә? Ә, шул Идарәдә подрядчик сөйләде, шул подрядчик инде. Имеш, Мәскәүнең бер читеннән икенче читенә юан аркан сузганнар ди. Ник? Белмим, подрядчик сөйләде. Кайчан да булса Мәскәүдә булганың бармы? Мәскәү? Юк. Алла сакласын, юк, юк, булганым юк. Китимме инде? Китәргә мөмкин. Бар, иртәгә килерсең, биредән кәгазьләр алып китәрсең. Яхшы. Менә шундый эшләр. Андрюша. А? А? Наташа! Наташа! Белмим, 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 белмим. Әлбәттә, гадәтләнү дигән нәрсәнең әһәмияте зур. Мәсәлән, без әти үлгәннән соң денщикларыбыз киткәч, аларның юклыгына күнегә алмый озак газапландык. Ләкин монда гадәт кенә дә түгел, күңелемдәге гаделлек сөйли шикелле. Белмим, бәлки башка җирләрдә алай түгелдер дә, ләкин безнең шәһәрдә иң намуслы, иң әдәпле һәм тәрбияле кешеләр хәрби кешеләр. Ә минем эчәсем килә. Чәй эчәр идем. Озакламый китерерләр. Мине 18 яшемнән кияүгә бирделәр. Мин иремнән курка идем, чөнки ул укытучы, ә мин ул вакытта яңа гына курс бетереп килә идем. Анда ул миңа искиткеч галим, акыллы, зур кеше булып тоела иде. Хәзер кызганычка каршы алай түгел. Алай икән. Мин ирем хакында сөйләмим, аңа мин ияләшкәнмен инде. Ләкин гомумән штатскийлар арасында тупас, дорфа, тәрбиясез кешеләр шулкадәр күп. Тупаслык мине борчый, намусыма тия, кешенең җитәрлек дәрәҗәдә нәзакәтле, йомшак, ачык йөзле була алмавын күргән чакларында газапланам мин. Укытучылар, иремнең иптәшләре арасында булу минем өчен үзе бер газап. Ә миңа калса, штатский да, хәрби дә бер үк дәрәҗәдә кызыксызлар. Бигрәк тә бу шәһәрнекеләр шундый. Әйе, бигрәк тә. Бигрәк штатский зыялылар яки гади кешеләр белән сөйләшеп торсаң, хатыныннан, утарыннан гарык булган, атларыннан туйган. Юк, мин аңлыйм, аңлыйм. Фикер йөртүдә хафалану безнең халыкка хас нәрсә. Ләкин ни өчен ул тормышта менә шул биеклеккә күтәрелә алмый? Ни өчен? Ни өчен? Ни өчен ул хатыныннан, балаларыннан гарык булган? Ә бәлки хатыны белән балалар аның үзеннән гарык булганнардыр. Сезнең бүген кәефегез юграк. Бәлки. Мин бүген төшке ашны ашамадым, иртәдән бирле берни капканым юк. Юк, юк, юк. Хатыным авырый. Кызым чирли. Кызым чирләгәндә бик борчылам мин. Хатынымның шундый булуына бик гарьләнәм. Әгәр дә күрсәгез икән сез аны, нинди мәсхәрә, нинди хурлык. Менә бүген иртәнге җидедә тордык та талаша башладык. Тугызда мин ишекне шалт иттереп яптым да чыгып киттем мин. Юк, юк, бу хәлләр турында мин бер вакытта да беркемгә дә сөйләмим. Шунысы гаҗәп. Сезгә зарланам. Ачуланмагыз миңа. Сездән башка минем беркемем дә юк бит. Беркемем дә. Мич сызгыра. Әти үләр алдыннан нәкъ шулай улап торган иде. Сез ырымнарга ышанасызмы? Ышанам. Гаҗәп. Сез искитмәле хатын. Сез искитмәле гүзәл, чибәр хатын. Биредә караңгы, ләкин мин сезнең күзләрегезнең яктылыгын күрәм. Сез искитмәле чибәр хатын. Биредә яктырак. Мин сөям. Мин сөям сезне, сөям күзләрегезне, төшләремә керә торган нәфис хәрәкәтләрегезне сөям. Сез искитмәле хатын. Сез минем алай сөйләшкәндә миңа бик куркыныч булса да, нигәдер көләм. киләләр. Башка нәрсә хакында сөйләгез. Фамилия минем өч буынлы. Мине барон Тузенбах Кроне Альтшауэр дип йөртәләр. Ләкин мин бит урыс. Сезнең кебек үк православный. Немецлык ул бит миндә бик аз калган. Ул да шул һаман сезнең теңкәгезгә тия торган үз сүзлелектә чыдамлык. Һәр кичне мин сезне озатып киләм. Ничек арганымны белсәгез. Ә мин һәр кичне телеграфка барырмын. Шул рәвешче сезне озатып ун ел, юк, 20. Сез куып җибәргәнче йөрермен. Ой, сез биредә икән. Исәнмесез. Менә, менә ниһаять мин өйдә. Бүген, бүген бер ханым улының, улының үлүе турында үзенең энесенә Саратовка телеграмма бирә, ләкин адресын һич хәтерли алмый. Шулай итеп, адресы Саратовка гына дип җибәрә. Елый! Мин дә аны моны уйлап тормыйча тупас сүз әйтеп ташладым. Юк, вакытым юк, мин әйтәм. Шундый ямьсез килеп чыктымы? Бүген безгә сәвәнәйләр киләме? Килә. Ой, шундый ял итәсе иде. Мин ардым. Сез хезмәттән кайтып төшкән чагыгызда шундый яшь кенә, мескен генә булып күренәсез. Мин ардым. Яратмыйм мин телеграфны, яратмыйм. Яратмыйм. Ә син, ә син ябыккансың, яшәрә дә төшкәнсең. Малай-шалайга ошап калгансың. Чәче, чәче шулай күрсәтә. Чәче, чәче шулай күрсәтә. Чәче. Чәче. Менә башка, башка эш эзләргә кирәк. Бу эш минем күңелемә ятмый. Мин теләгән, мин хыялланган, эзләгән нәрсәләрнең исе дә юк бит монда. Илһамсыз, мәгънәсез хезмәт. Кадерлем, кадерлем, шакылдатыгыз, мин булдыра алмыйм, мин ардым. Хәзер керер. Берәр чара күрергә кирәк. Кичә доктор белән безнең Андрей клубта булганнар, тагын акча оттырганнар. Соң хәзер нишләргә инде? Тизрәк, тизрәк барысын да оттырып бетерсен иде дә, бәлки бу шәһәрдән китәр идек. Я Раббым, Ходаем, һәр төн саен Мәскәү төшемә керә, мин бөтенләй акылын җуйган кеше шикелле. Ә без, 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 без анда июнь аенда күчеп китәбез, ә июньгә кадәр әле күпме вакыт? Февраль, март, апрель, май, июнь, ярты елга якын. Тик бу тору турында Наташа белмәс. Ә минемчә, аңа барыбер. Әнә керде. Ул фатир өчен түләдеме соң? 8 айга бер тиен дә түләмәгән. Оныткан булырга кирәк. Утыруын күр син аның. Ә. Утыру. Ник дәшмисез, Александр Игнатьевич? Белмим. Чәй эчәсем килә минем. Бер чәнәк чәй өчен ярты гомеремне бирер идем. Ирина Сергеевна. Нәрсә кирәк? Килегез әле монда, зинһар. Янәсе кил. Мин сездән башка тора алмыйм. Нишлисең бит, чәй бирмиләр икән, әйдәгез ичмаса фәлсәфә сатыйк. Әйдәгез, сау. Ни турыда? Ни турыда? Әйдәгез бераз хыялланып алыйк. Тик бездән соң булачак тормыш турыда. 2-300 елдан соң булачак тормыш турында. Әйдәгез соң. Бездән соң һава шарында чарлар, кием-салым үзгәрер, өченче Алтынчы тойгыны табарлар, бәлки, аны үстерерләр, ләкин тормыш ничек бар, шул килеш калачак. Шундый ук кыен, серле һәм бәхетле булыр ул тормыш. Мең елдан соң да кеше нәкъ шулай ук, ах, яшәвен ничек авыр дип көрсенер һәм нәкъ бүгенге кебек үк үлемнән куркыр. Ни дип әйтим сезгә? Миңа калса, җирдәге һәр нәрсә аз-азлап үзгәргә тиеш. Менә хәзер, бүген дә безнең күз алдыбызда да үзгәргә тиеш. Бит 2, 300 елдан соң җир йөзендә бәхетле, матур тормыш булачак. Әлбәттә, без ул тормышка катнаша алмыйбыз. Ләкин бит бүген без аның өчен яшибез, эшлибез, газапланабыз. Безнең бәхетебез дә шунда һәм беләсегез килсә, бәхетсезлегебез дә. Сезгә ни булды ул? Белмим. Бүген иртәдән бирле нигәдер көләм. Гыйлемне сез алган җирдә алдым мин. Академияләр бетермәдем. Күп укыйм мин, ләкин китап сайлый белмимдер, күрәсең. Бәлки һич кирәкмәс китаплар укыймдыр. Чәчем кыелды, мин инде карт дияргә булам. Юк, сез бер дә карт Була инде, була. Ләкин бик аз беләм мин. Ай, бик аз беләм. Ләкин миңа калса эшнең асылын, аның иң төбен беләм. Бәхет юк, ул безнең өчен булырга тиеш тә түгел һәм булмас та. Менә шуны сезгә ничегрәк аңлатырга икән? Безгә эшләргә, фәкать эшләргә кирәк. Ә бәхет ул киләсе буыннарга булыр. Мин бәхет йөзен күрмим икән, ичмасам, балаларымның балалары күрсен. Сезнеңчә бәхет турында хәтта хыялланырга да ярамый. Әгәр дә менә мин бәхетле икән. Юк инде. Без бер-беребезне аңламыйбыз шикелле. Ничек кенә аңлатырга соң сезгә? Сез килегез ки. Ләкин тормыш ничек бар шул килеш калачак. 2-300 елдан соң гына түгел, миллион елдан соң нәкъ шулай булачак. Ул үз законнары буенча өзлексез хәрәкәт итә. Ул законнарда безнең кызганычка каршы эшебез юк. Һәрхәлдә без аларны беркайчан да аңламаячакбыз. Менә шуларны ничек аңлатырга соң сезгә? Менә кошлар. Күчмә кошлар, әйтик, торналар. Алар нәрсә очалар да очалар. Башларында нинди генә фикер булмасын, зурмы бәләкәйме, алар барыбер очарлар да очарлар. Араларында нинди генә философлар булмасын, алар барыбер очарлар. Әйдә, фәлсәфәләрен теләгәнчә сатсыннар, тик очсыннар гына. Шулай да мәгънәсе бар бит. Ох, мәгънә! Ох! Ха, исәннәрмесез, кар ява? Ява, ява. Ах! Мәгънә! Хәзер. Менә. Менә кар ява. Һа? Нинди мәгънәсе бар инде? Минемчә, кешенең иманы, ышанычы булырга тиеш. Яки ул аны эзләргә тиеш. Юкса синең тормышың буш, бөтенләй буш булып кала. Дөньяда яшә дә ни өчен торналар очканын, ни өчен балалар туганын, ни өчен күктә йолдызлар җемелдәгәнен белмә, имеш. Үзеңнең ни өчен яшәгәнеңне белмисең икән, димәк, синең гомерең заяга узган. Шунысы кызганыч, яшьлек үтте. Гогольдә болай диелә, Бу дөньяда яшәү күңелсез, әфәнделәр. Ә мин сезнең белән бәхәсләшү күңелсез диярем. Әй, әй, шул булыр инде сезнең. Бальзак Бердичевта никахланган. Моны мин хәтта дәфтәремә язып куям. Бальзак Бердичевта никахланган. Хәл Сергей, шобага салынды, хәл ителде. Мин отставка сорап гариза бирдем. Ишеттем. Ләкин штатскийларны яратмыйм мин. Барыбер син мин матур түгел бит инде. Нинди гаскәри инде мин? Эшләрмен. Гомереңдә ичмасам бер генә тапкыр булса да шундый иттереп эшләргә кирәк. Кайтып, әлсерәп түшәгеңә яткач, Шундук йоклап китәрлек булсын. Ә, эшчеләр яхшы йоклый булса кирәк, ә? Әле генә Мәскәү урамында Пыжиковтан сезнең өчен дип төсле карандашлар алдым. Һәм менә бу пәкене. Ой, сез мине, мине кечкенә кыз итеп күрергә гадәтләнгәнсез. Соң мин үстем бит инде, шундый искиткеч. Ә үземә зур пәке алдым. Менә карагыз, пәке, менә тагын бер пәке. Менә бусы тырнак чистартырга, бусы кечкенә генә кайчы менә. Доктор, сезгә ничә яшь? Миңамы? 32. Хәзер мин сезгә бүтән төрле бер пассианс күрсәтәм. Бигрәк җилле бүген. Туйдырды инде бу кыш. Мин инде җәйнең нинди икәнлеген оныта да башладым. Пассиансчыга күреп торам, Мәскәүдә булачакбыз. Юк, чыкмый. Күрәсезме? Икене пик өстенә дама килеп төште. Димәк, сез Мәскәүдә булмаячаксыз. Ситсикар. Маша. Биредә чәчәк авыруы хөкем сөрә. Чәй эчәргә. Сез, әфәндем, сезгә исемегезне гафу итегез. Кирәге юк. Әтиегезнең исемен онытып җибәргән. Бирегә китер, няня, анда бармыйм. Няня! Имчәк балалары бик яхшы аңлыйлар. Барам, барам. Исәнме, Бобик, дим, исәнме, бәгърем, дип, ул миңа бик мәгънәле итеп карады. Сез миңа үз баласы булганына күрә шулай итә дип уйлыйсыздыр. Ышаныгыз, һич юк, гади генә бала түгел ул. Әгәр дә бу бала минеке булса, валлаһи дип әйтәм, мин аны табанак кыздырып ашар идем. Тупас, тәрбиясез кеше. Хәзер җәйме, кышмы икәнлеген белмәгән бәндә иң бәхетле кеше. Әгәр дә мин Мәскәүдә яшәсәм, һава торышына битараф булыр идем шикелле. Кызык кеше сез. Мәскәү, Мәскәү дисез. Ә Мәскәүдә яшәсәгез, исегез дә китмәс иде. Бәхете юк, ул безнең өчен булырга тиеш тә түгел һәм булмас та, без аны фәкать телибез генә. Конфетлар кая китте соң? Соленый ашап бетерде. Бөтенесен дәме? Әйдәгез. Чәй, менә сезгә чәй. Әфәндем, сезгә хат. Рәхмәт. Әйе, сезгә бик Кызымнан. Марья Сергеевна, гафу итегез, мин чәй эчеп утыра алмам, миңа китәргә кирәк. Сиздермичә генә китәргә кирәк. Тагы шул ук хәл. Нәрсә бар сер булмаса? Хатыным мине куркытырга теләп тагы агуланган. Бөтенләй кәефем китте, миңа сиздермичә генә китәргә кирәк. Әйдәгез, әфәндем, утырыгыз. Менә сезгә чәй дә әзер. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Сез искитмәле. Искитмәле хатын. Туктале, ничек булды инде ул? Мин аңа чәй әзерләгән идем. Кит әле, бәйләнмәде. Һич тынгы бирмисең, туйдырып бетердең инде кортка. Нигә ачуланасың, кадерлем? Ичмасам урын бирегез, ә? Киләм, киләм. Утырганнар монда карталары белән. Чәй эчегез, чәй эчегез. Усал син, Маша. Усал булса минем белән сөйләшмәгез, тимәгез миңа. Тимәгез аңа, тимәгез. Ә сезгә 60 яшь. Үзегез малай-шалай шикелле җиң тузга язмаган лыгырдыйсыз. Сөеклем Маша, нигә болай ямьсезләнергә? Мин сезгә туп-туры әйтәм, әгәр дә шушы кыланышыгыз булмаса, затлы кешеләр мәҗлесендә бар халыкны хайран итәр идегез. Je me prie pardon moi, Marie, mais возьмем Монрия санаграсия. Бирегез әле, анда коньяк бар шикелле. Пока мин Бобик белән озакка. Минем Бобик уянган, ул төнләбрәк тора, мин аның янына керәм. Гафу итегез. Александр Игнатьевич кая китте? Өенә, хатынына тагын ниндидер бер хикмәт булган. Сез һәрвакыт ялгыз утырасыз. Ни турыдадыр анда уйлыйсыз, уйлыйсыз. Ни турыда уйлыйсыз, һич төшенеп булмый. Ягез, ягез, әйдәгез. Килешик кенә. Чик. Бүген миңа төне буе пианинода уйнарга туры килер ахры. Җиң юк бар уйнармын инде. Нигә килешергә? Минем сезнең белән ачуланышканым юк. Юк, ләкин сез һәрвакыт күңелдә шундый тойгы тудырасыз. Әйтерсең лә, безнең аранда анда әллә нәрсәләр булган. Сезнең холкыгыз бик сәер, дөресен әйтергә кирәк. Мин сәердер, тик кем сәер түгел. Ачуланма, зинһар, Алеко. Алеконың ни катнашы бар инде? Кем белән дә булса икәү генә калсам, мин кеше төсле юньле генә булам. Әмма кеше арасында мин күңелсез, ялчан һәм җыен тузга язмаганны сөйлим. Шулай да мин бик күпләргә караганда намуслырак. Моны мин исбат та итә алам. Юк, мин сезгә бик еш ачуланам. Чөнки сез, сез бит кеше арасында һәрвакыт миңа бәйләнәсез. Шулай да сез миңа ни, ни өчендер ошыйсыз. Ни булса да булыр, мин исергән шешәм бүген. Шик. Шик. Сезгә карата, барон, минем беркайчан да бер нәрсә булганы юк. Әмма миндә Лермонтов холкы. Мин хәтта бераз Лермонтовка ошаганмын да, шулай диләр. Ә мин, ә мин отставкага чыгам. 5 ел буе хыялланып йөрдем, ниһаять тәвәккәлләдем. Менә эшкә тотынам. Зинһар, ачуланма, Алеко. Хыялыңнан баш тарт, оныт син аны, оныт. Эшләрмен! Сыйлары да кавказча менә дигән итеп әзерләнгән иде. Суганлы шулпа, ә куырдыгына чехартма. Сарык итеннән. Черемша бер дә ит түгел, ул бездә суган сыманрак бер үсемлек. Юк инде, фәрештәкәем. Чехартма берничек тә суган түгел, кыздырылган сарык ите. Ә мин әйтәм, черемша ул суган. Ә мин әйтәм, чехартма сарык ите. Ә мин әйтәм, черемша ул суган. Әй, нәрсә сезнең белән бәхәсләшеп торам соң әле мин. Сезнең бит гомердә Кавказда булганыгыз юк, һәм чехартма да ашаганыгыз юк. Ашаганым юк, чөнки яратмыйм мин аны. Ул бит сарымсак шикелле сасы. Ишекләр итә, әфәнделәр. Әфәнделәр, ә сез әвәләйләр кайчан киләсең, а? Тугызга вәгъдә иткәннәр иде, димәк, хәзер килерләр. А, тра та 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 Әфәнделәр, миңа карагыз! Миңа! Килегез, Әгәр син дә мин булып чигәм, мин дә бит сезнең белән Мәскәүгә киттем. Мәскәүгә? А? Университетка! Университетка? Ә кайсына? Мәскәүдә 12, ике университет. Мәскәүдә. Мәскәүдә бер университет. Мин әйтәм, ике университет. Әйдә эш булсын, тагын да әйбәтрәк булыр, а! Мәскәүдә ике университет. Берсе яңа, ә берсе иске. Әгәр дә минем сүзләремне тыңлыйсыгыз килмәсә, әгәр дә минем сүзләрем сезнең ачуыгызны китерә икән, ха, сөйләмәскә дә була. Мин хәтта икенче бүлмәгә дә чыгып китә алам. Браво. Да, он браво. Кызык та инде бу соленый. Әфәнделәр, сез әзерләнегез, мин уйнарга утырам. Я, я, юк, пианино. Кайда монда миңа Барон исергән. Кем куйган монда миңа? Нәрсә булды? Юк, юк, сау булыгыз, безгә китәргә вакыт. Туктагыз, туктагыз, Сәвәнәя! Сәвәнәйләр, сәвәнәйләр. Булмый, сөеклем, беләсеңме, Наташа? Бобикның кәйфе юк ди, менә шуңа күрә. Кыскасы, мин белмим. Миңа барыбер. Бобикның кәефе юк. Куалар икән, димәк, китергә кирәк. Бобик авыру түгел, ул үзе мещанка. Мин кичне бирегә уздырырмын дигән идем. Бала авыргач, әлбәттә. Иртәгә мин аңа уенчык алып килермен. Мин төшке аштан соң йоклап алган идем, ник дисәң, төнгә калып биербез дип уйлаган идем. Әй, болай булгач. Әйдәгез, урамга анда уйнашыгыз. Урамга? Әйдәгез, әйдәгез. Минем бүген, а, мин, мин бит бүген атсыз. Юк, минем атым Андрюша! Мин өйләнергә өлгерә алмый калдым. Ә тормыш яшен кебек ялтырап кына калды. Җитмәсә, акылларымнан шашып, әниеңне сөйдем, ә ул ирдә иде. Өйләнергә кирәкми. Кирәкми, чөнки мәгънәсе юк. Шулай, шулай да ул фәрештәкәем. Ләкин ялгызлык дигәне дә бар бит әле. Ничек кенә фәлсәфә сатма, ялгызлык бик куркыныч нәрсә ул. Төптәнрәк уйласаң, хәер, барыбер. Әйдәгез тизрәк. Нигә ашыгасың? Хатын туктатмагай дип куркам. Иван Романович, мин бүген уйнамыйм, карап кына торам. Кәефем юк. Иван Романович, әйтегез, нишләргә миңа? Тын кысылудан дим. Сорама да. Хәтерләмим. Белмим. Әйдәгез, кухня аша гына. Няня! Няня, өйдә беркем дә юк диген гафу итсеннәр. Өйдә беркем дә юк диген гафу итсеннәр. Беркем дә юк. Кая соң болар? Таралыштылар. Сәер. Сез биредә үзегез генәме? Үзем генә, хушыгыз. Бая мин үземне әдәпсезрәк тоттым. Тупаслык күрсәттем. Ләкин сез башкалар кебек түгел. Сез илаһи зат. Сезнең күңелегез саф. Сез хаклыкны аера беләсез. Сез минем генә аңласыз. Мин сөям. Шиксез тирән итеп сөям. Хушыгыз китегез. О, сөеклем. Гаҗәеп матур, сөйкемле, искиткеч мөлаем күзләр. Мондый күзләрне мин һичбер хатын-кызда күргәнем юк минем. Җитте, Василий Васильевич! Мин, мин мәхәббәт турында беренче тапкыр сөйлим. Шуңадыр мин җир өстендә түгел, ә әйтерсең дә бөтенләй башка планетада кебек. Биредә Андрей, әйдә укысын. Хәер, барыбер көчләп яраттырып булмый, әлбәттә. Ләкин минем бәхетле көндәшләрем булмаска тиеш. Ишетәсеңме, булмаска тиеш. Барлык әүлияләр белән ант итеп әйтәм, мин аны үтерәчәкмен. О, сөеклем. Василий Васильевич, гафу итегез, мин сезнең биредә икәнлегегезне. Гафу итегез, мин өйдәгечә гафу итегез. Миңа барыбер. Ә син арыгансың, сөекле кызчыгым. Иртәрәк ятып йоклар идең. Бобик йоклыймы? Йоклый. Ләкин тынычсызлана. Җае килгәндә әйтим әле. Сөеклем, һаман әйтә алмый килдем. Я, я, син өйдә булмыйсың, я минем вакытым булмый. Миңа калса, хәзерге бүлмәсендә Бобикка салкын. Дымлырак. Менә синең бүлмәң бала өчен шундый әйбәт. Сөеклем, туганым, син хәзергә Оля янына күчеп тор. Кая? Син хәзергә Оля белән бер бүлмәдә торырсың, ә синең бүлмәң Бобикка булыр. Гаҗәеп, гаҗәеп, искиткеч бала ул. Бүген мин аңа син минеке, минеке дим. Ә ул миңа нәни күзкәйләре белән карап тора. Оля булса кирәк. Бигрәк соң кайта. Папа Протопопов килгән. Мине тройкасында утыртып йөртмәкче була. Нинди сәер бу ирләр. Тагын кемдер килде. Әллә чирек кенә сәгать булса да йөреп килимме? Бар әйт, хәзер чыгам. Монысы Оля булса кирәк. Бигрәк соң кайта. Олечка, җаным! Олечка, җаным! Оля, нәрсә булды? Кара сине. Кара сиңа кирәк булса, үзләре кичкә мәҗлес була диделәр. Барысы да киттеләр. Маша да киттеме? Ә кая китте ул? Ә ни өчен аста тройкада Протопопов тора кемне көтә ул? Сораулар бирмәгез, мин ардым. Ай, усалкаем минем. Гаҗәп. Идарә утырышы яңа тәмамланды. Мөдирәбез авырый. Хәзер аның урынында мин. Кичә Андрей карта уйнап 200 сум акча аттырган. Бөтен шәһәр шул хакта сөйли. Әйе, киңәшмәдә утырып мин дә арыдым. Мин әле яңа гына бер ярты сәгать элек кенә китеп бардым. Сәвәнәйләрне көтәләр иде. Барысы да киттеләр. Хатыным, хатыным мине куркытырга теләп агу эчкән булган. Хәзер узды инде, тынычланырга кирәк. Кая да булса китәргә кирәк. Федор Ильич, әйдәгез минем белән берәр җиргә, мин өйгә кайта алмыйм. Әйдәгез. Бармыйм. Арыдым, бармыйм. Хатын өйгә кайтып киттеме? Шулайдыр. Ярый. Хуш. Сау бул. Чәй эчәсем килә. Кичемне күңелле мәҗлестә үткәрермен дип уйлаган идем. Офаллакум хоминим спейм. Өндәү билгесе белән язылганда төшем килешендә килә. Ярый, хуш. Димәк, мин дә китәм кая да булса. Китәм ялгызым гына кая да булса. Башым авырта. Ай, башым авырта. Андрей акча аттырган бөтен шәһәр сөйли. Кереп ятыйм мин. Аллага шөкер. Иртәгә мин буш, берсе көнгә дә буш. Я Раббым, шундый рәхәт. Ай, башым авырта. Киттеләр. Беркем дә калмады. Ярты сәгатьтән мин өйдә булам. Атка утырып әйләнеп кенә киләм. Мәскәүгә. Мәскәүгә. Мәскәүгә, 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 Мәскәүгә. Бездә басып торалар. Мин аларга рәхим итегез, өскә менегез, дип елыйлар. Әтиебезнең кайда икәнен белмибез, диләр. Үлә генә күрмәсен, диләр. Кирәк генә уйлап чыгарганнар. Ә анда, капка янында да әллә кемнәр йөри, барысы да киемсез. Ольгушка, киемсез. Ал, менә бу күлмәкне дә ал. Барысын да ал. Әйе, менә монысын да ал. Я Раббым, нәрсә булды соң бу? Кирсанов тыкрыгы бөтенләй янып бетте диярлек. Янып бетте. Ә Вершининнар бичаралар чак янмый калдылар. Балалары Куркып беткәннәр. Ой, Ходаем, ә бичара Федотикның бер нәрсәсе калмаган, бөтен нәрсәсе янып беткән. Эй, Ходаем. Валюшка, мин боларны үзем генә күтәреп. Алып китә алмыйм. Ферапонтны чакырсаң инде. Ферапонтны. Хәзер. Мин боларны үзем генә күтәреп чыгам. Ишетмиләр ахрысы. Керегез әле, берәрегез кем бар анда? Менә баскыч астында Колотилин кызлары тора. Менә шуларга бирерсең, ярыймы? Тыңлыйм. Бар чыгар. Тыңлыйм. Һей, малай. 12 елны Мәскәүдә шулай янган иде. Французлар шак катты. Хәтереңдәме, кортка? Бар инде, бар, бар, чык инде, бар. Тыңлыйм, тыңлыйм. Тыңлыйм. Олюшка, Олюшка. Менә буны бит инде. Кирәкми, няня, кирәкми. Барысын да бир, безгә хәзер бер нәрсә дә кирәкми. Шулай. Ой. Алла, аягымда көчкә басып торам, шул хәтле арыдым. Алҗыдым. Китим алайса инде. Олым. Шулай. Ха, няня, туктале. Вершининнарны өйләренә җибәрергә ярамый. Ярыймы? Кызларын кунак бүлмәсенә урнаштырырбыз. Александр Игнач аста барон янында. Әйе. Федотикны да шунда ярыймы? Няня. Доктор үч иткәндәй исерек. Аның янына беркемне дә кертергә ярамый, аңладыңмы? Һә, няня. Вершининның хатынын шулай кунак бүлмәсенә урнаштырырбыз, әйтерсең, ярыймы? Олюшка, кума, син мине кума. Кума. Тузга язмаганны сөйлисең, няня, сине беркем дә кумый. Мин бит эшлим, тырышам. Хәлем беткәч әйтерләр, бар кит диярләр. Ә мин кая барыйм? Арыгансың син, бөтенләй төсең качкан, кил ял ит. Янгыннарга ярдәм җәмгыяте оештырырга дигәннәр. Бик әйбәт фикер. Гомумән, ярлыларга булышу хәллеләрнең бурычы бу. Бобик белән Софочка берни булмаганда йоклыйлар. Ә бездә кая гына карама, и тулы халык, и тулы халык. Хәзер бит шәһәрдә инфлюенция балаларга йокмасын дип куркам. Биредә тыныч, моннан янгын күренми. Әйе. Чәчем дә тузып беткән. Мине юанайгансың диләр, дөрес түгел һич. Маша йоклый. Арыган, мескен. Минем алдымда утырып торасың, булмай тор чыгып кит моннан. Олюшка. Кума син мине, Олюшка. Кума, Олюшка, кума. Нигә тотасыңдыр шул карчыкны аңламыйм. Гафу ит, мин дә аңламыйм. Аның биредә һич кирәге юк, ул крестьян хатыны, ул авылда яшәргә тиеш. Нигә? Безгә артык кешеләр кирәк түгел. Мин өйдә тәртип яратам, өйдә артык кешеләр булырга тиеш түгел. Ә син арыгансың. Мөдирәбез арыган. Софочкам үсеп гимназиягә кергәч, мин синнән куркырмын. Мин мөдирә булмыйм. Сине сайлаячаклар, Олечка, бу хәл ителгән инде. Юк, мин ризалыгымны бирмәячәкмен. Сине Моңа минем көчем сайлаячаклар, җитми. Олечка, Юк. бу бит инде хәл ителгән инде. Син хәзер генә няня белән шундый тупас итеп сөйләштең. Гафу ит, ләкин мин моны күтәрә алмыйм. Күз алларым караңгыланды хәтта. Аңла, сөеклем. Бәлки без әнә бик сәер тәрбияләнгәнбездер. Ләкин мин моны күтәрә алмыйм. Мондый мөнәсәбәт минем җанымны газаплый. Мин авырый башлыйм, коелам да төшәм. Гафу ит, гафу ит, кичер, мин синең кәефеңне төшерергә теләмәдем. Һәрбер тупас әйтелгән сүз, һәрбер дорфалык, хәтта кечкенә генә булса да минем күңелемне рәнҗетә. Гафу ит, гафу ит, мин мин еш кына артыграк сөйләп ташлыйм, бу дөрес, ләкин аңла, ул авылда да яши алыр иде. Ул инде 30 елдан бирле бездә яши. Ул хәзер эшкә сәләтле кеше түгел, ул тик йоклый, я утыра, утыра. Утыра бирсен. Ничек? Ничек инде утыра бирсен? Ул бит хезмәтче. Мин сине аңламыйм, Оля. Безнең бит аш пешерүчебез дә, бала караучыбыз да бар. Бу карчык безгә нәрсәгә кирәк, нәрсәгә? Бу төн эчендә мин 10 яшькә картайдым. Yes. Мин сине аңламыйм, я син мине аңларга теләмисең. Ул эшкә сәләтле кеше түгел. Безгә сөйләшеп куярга кирәк. Син гимназиядә, ә мин өйдә. Синең эш укыту, ә минем эш хуҗалык. Хезмәтчеләр турында ни дә булса әйтәм икән, мин бит ни әйткәнемне беләм, ни әйткәнемне беләм мин. Иртәгә үк, юк, иртәгә үк. Эзе дә булмасын бу карт каракның, убырның, җен карчыгының. Ярсытмагыз мине. Ярсытмагыз мине. Иртәгә үк эзе дә булмасын. Наташа, нишлисең син? Тынычлан, булды. Кирәкми, тынычлан. Безгә сөйләшеп куярга кирәк. Әгәр дә син аскы катка күчмәсәң, без бит һәрвакыт кычкырышачакбыз. Бу бит коточкыч булачак. Ә Маша кайда? Ә? У, анда! Шу! Өйгә кайтырга вакыт. Янгын сүрелә диләр. Бер генә квартал янда бит нинди җир иде, ә? Эй, башта бөтен шәһәр янып бетәр төсле тоелган иде. Йончыдым. Йончыдым. Ә Маша кайда? Олечка, мин еш кына уйлыйм, әгәр дә Маша булмаса, мин бит сиңа өйләнгән булыр идем. Бик әйбәт бит син. Ту-ту-ту-ту-ту. Нәрсә булды? Доктор, үч иткән төсле лаякын исерек, ишетәсезме? Әйе шул. Бирегә килә. Әйе шул. Кач, итсеннәр. Ничә ел эчсә дә бүген тоткан да укынган. Кач, кыз, кач, кач. Җен суксын ие барсын да. Дөмектерсен ие. Мине доктор дип уйлыйлар. Бөтен авырулардан дәвалый ала дип беләләр. Ә мин берни хәтерләмим. Берни. Җен суккыры. Узган атнада бер хатынны дәвалап маташкан идем. Үлгән. Аның үлүенә мин гаепле. Әйе, моннан 25 ел элек кайбер нәрсәләрне белә идем. Ә хәзер берни хәтерләмим, берни. Башта бушлык, җанда суык. Бәлки мин дөньяда да юктыр. Менә үземә генә шулай аяклы, куллы, башлы булып күренә торганмындыр. Бәлки мин кеше дә түгелмендер. Үземә генә шулай ашаган, йоклаган, йөргән булып тоеламдыр. Эх, бөтенләй тумаган булсаң ул. Шайтан булсын. Өченче көн клубта сөйләнәләр. Шекспир, Вольтер диләр. Ә минем укыганым юк, бөтенләй укыганым юк. Ә үземнең йөземә укыган чырай чыгардым. Бүтәннәр дә минем сыман кыландылар. Әшәкелек, түбәнлек. Җитмәсә теге мин дәвалап үтергән хатын да искә килеп төште. Бөтенесе искә килеп төште дә, күңелдә ниндидер җирәнгеч шакшы әшәке булып китте. Бардым да эчтем. Ой. Ой, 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 ой. Әйдәгез, биредә утырып торыйк. Монда беркем дә керми. Ой, ой, ой. Ой, ой. Ә бит әгәр дә солдатлар булмаса, бөтен шәһәр янып беткән буладыр. Ой, ой, ой. Нинди шәп егетләр, нинди шәп егетләр. Сәгать ничә, әфәнделәр? Сәгать дүртенче инде яктырып килә. Барсы да залда утыралар, беркем дә китми. Соленыегыз да утыра. Доктор, сез кереп йоклар идегез ичмасам. Зарар юк, рәхмәт. Ләх булгансыз бит, Иван Романович, ә? In vino veritas дигән борынгылар. Җегет. Бу янгын вакытында бөтенләй пычранып беткәнмен. Адәм кыяфәте калмаган. Бая, бая мин шундый хәбәр ишеттем. Безне каядыр еракка күчерергә җыеналар икән. Кемдер Себер ягына ди, кемдер Польшага ди. Без дә китәбез. Иван Романович, Иван Романович, шундый кыйммәтле нәрсәне төшереп ватты инде, ә? Холкыгыз өчен сезгә ноль генә куярга мөмкин, анысы да минус белән. Бу сәгать әни мәрхүмәнеке иде. Әниеңнеке икән. Әниеңнеке. Бәлки мин ватмаганмындыр. Ваткан булып тоелган гынадыр. Безнең менә яшибез дип йөрүебез дә коры хыял гынадыр. Мин берни белмим, беркем бер нәрсә белми. Менә сез монда утырасыз. Ә Протопопов белән Наталья арасында кечкенә генә роман. Юк, сез менә утырасыз, бер нәрсә белмисез, ә Наташа белән Протопопов арасында романчик. Табасыгыз килмиме бу хөрмәне? Молодец! Одобряю! Ә бит асылда барсы да сәер хәлләр бу. Янгын башлангач та мин тизрәк өемә йөгердем. Кайтып керсәм, карыйм. Куркыныч юк, барысы да исән сау. Ләкин ике кызым да эчке күлмәктән генә ишек төбендә басып торалар. Этләр чабыша, атлар кычкырыша. Кызларымның йөзләрендә курку, борчу, ялвару, тагын әллә ниләр. Әниләре юк инде. Йөзләрен күрү белән йөрәгем жу итеп китте. Я Раббым, әйтәм, бу бу кызларга үз гомерләрендә тагын ниләр генә күчергә туры килер икән дим. Кочаклап алдым да чабам, йөгерәм, ә үзем бу кызларга үз гомерләрендә тагын ниләр генә кичерергә туры килер икән дим. Монда килсәм, әниләре монда кычкыра, талаша. Менә шул бөтен шәһәр янгын утыннан кып-кызыл булып күренгәндә, коточкыч тавыш ишетелгәндә мин моннан күп еллар элек тә шуңа охшашлы афәтләр булуы турында уйладым. Көтмәгәндә бәреп кергән дошманның ябырылулары, яндырулары, талаулары турында уйладым һәм шундый фикергә килдем. Узган хәлләр белән бүгенге хәлләр арасында нинди аерма? Бит бернинди дә аерма юк. 200, 300 елдан соң безнең тормышка киләсе буыннар куркып та, көлеп тә карарлар. Алар өчен безнең тормышыбыз сәер, мәгънәсез, куркыныч булып тоелыр. Ах, нинди тормыш булыр ул чакта. Минем тагы фәлсәфә сатасым килә. Бүген кәефем шундый, үлеп фәлсәфә сатасым килә. Да, сезне ихтыярлау. Барысы да йоклый. Менә шуны әйтәм. Нинди тормыш булачак ул чакта. Менә сез күз алдыгызга китерегез. Менә әйтик, хәзер сезнең кебекләр өчәү генә ди. Ә киләсе буында алар һаман арта, күбәя, күбәя барыр һәм килер шундый вакыт, бөтен дөнья сезнең кебекләр булыр. Аннан инде сез дә тоныкланырсыз. Яңа буыннар килер, алар сездән дә яхшырак булачаклар. Бүген, бүген минем үлем фәлсәфә сатасым килә. Там тарам там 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 там. Яндым. Яндым, бер нәрсәм дә калмады. О, бу нинди шаяру, бар нәрсәң дә яндымы? Бар нәрсәм дә янды. Гитарам да янды, фотографиям дә. Янды. Барлык хатларым да янды. Сезгә бер куен дәфтәре бүләк итәрмен дигән идем, анысын да. Янды. Василий Васильевич, китегез, зинһар, бирегә керергә ярамый. Василий Васильевич, китегез, зинһар, бирегә керергә ярамый. Ә нишләп ул барон? Нишләп ул баронга ярый да миңа ярамый? Бер аңлатырсыз. Чынлап та китәргә вакыт. Янгын ни хәлдә? Сүрелә диләр. Юк, чынлап та ни? Ә ни өчен алай баронга ярый да миңа ярамый? Бәлки аңлатырсыз, ә? Ха, моны аңлатырга, ачыграк та аңлатырга мөмкин. Тик кызган табага май тамызмыйм дим. Төтәтеп тә куйды бу соленые. Барон йоклый. Барон. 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 Әйдә. Кирпич заводы. Әйдәгез. Юк, юк, бу ни, саташуым түгел, мин чынлап сөйләвем. Мин кирпич заводына китәм, эшкә тотынам. Ул, ул сөйләшенгән инде. Мин, мин бит саташмыйм. Сезнең йөзегез агарып калган. Шулай да искиткеч матур, сөйкемле. Йөзегезнең аклылыгы караңгы һаваны нурландырган булып күренә миңа. Сез Сез күңелсез, сез тормышыгыздан разый түгел. Әйдәгез, минем белән бергәләп, әйдәгез бергәләп эшләргә. Николай Львович, китегез, ә? Аһа, сез биредә икән. Мин бит э, күрмим. Әйе, мин китәм. Мин китәм. Бер генә нәрсә мин сезгә карыйм да шуны искә төшерәм, кайчандыр күптән. Сезнең туган көнегездә сез күтәренке күңел, зур дәрт белән хезмәт шатлыгы турында сөйләгән идегез. Ул чак шундый матур тормыш килгән иде минем күз алдыма. Эх, кайда хәзер ул? Әйе, күзегездә яшь. Ятыгыз, ятыгыз. Яктырып килә. Яңа көн туа. Эх! Сезнең өчен гомеремне бирергә рөхсәт ителсә иде. Николай Львович, йә инде барыгыз инде. Ай! Мин инде гафу ит. Булды, мин мин киттем. Син йоклыйсыңмы, Федор? Өйгә кайтыр идем. Хәзер, хәзер китәм. Хатыным, матурым, гүзәлем. Арыган, ял итәргә ирек бирер идем, Федя. Е, хәзер китәм, хәзер китәм, хатыным минем, матурым, гүзәлем. Амо, амос, амат, амамус, аматис, аман. Юк, чыннан да искиткеч хатын бит ул. Менә сиңа өйләнгәнемә 7 ел вакыт үтте, әмма дә ләкин кичә генә никахланган кебек. Мин канәгать, Маш, мин канәгать. Туйдырды, туйдырды, туйдырды. Туйдырды. Башымнан чыкмый гына бит бу хәл. Йөрәгемне ярсыта, башымда кадак булып утыра. Андрейны әйтәм. Бу йортны ул закладка салган, ә хатыны андагы барлык акчаны үзенә алган. Йорт бит аныкы гына түгел, дүртебезнеке дә. Әгәр дә ул җүнле кеше булса, моны аңларга тиеш иде. Нигә инде ул сиңа, Маша? Әгәр дә Андрей муеннан бурычка баткан икән, хәерле булсын. Ничек кенә булмасын, бу минем ачуымны китерә. Маш, без бит синең белән ярлылар түгел. Мин эшлим, гимназиягә йөрим, дәресләр бирәм. Миңа берни дә кирәкми. Ләкин гаделсезлек минем ачуымны китерә. Кайт, Федор! Маш, син син арыгансың, Маш. Менә шунда ярты гына сәгать булса да ятып ял ит, ярыймы? Маш, ярый, ярый. Ә мин сине анда тышкы якта көтеп торырмын. Маш, мин мин канәгать, Маш. Мин канәгать, Маш. Чынлап. Үзгәрде безнең Андрей. Бу хатын янында ул тәмам шиңде, картайды. Кайчандыр профессор булырга әзерләнә иде, ә кичә, ниһаять, Земский управа әгъзасы булдым дип мактанды. Ул управа әгъзасы, ә Протопопов җитәкчесе. Бөтен шәһәр сөйли, көләләр, тик ул гына берни күрми, берни белми. Барлык кешеләр янгын чыккан җиргә йөгерделәр, ә ул, ул үз бүлмәсендә утыра, берни булмагандай скрипкасын уйный. Ай, коточкыч, коточкыч, коточкыч! Мин башка чыдый алмыйм, мин түзә алмыйм. Нәрсә булды? Олактырыгыз мине, мин бушка башка. Нәрсә булды сиңа, сөеклем? Нәрсә булды? Кая? Кая? Кая китте барысы да, я Рабби Ходаем? Мин барын да оныттым, оныттым, башым буталды, мин хәтерләмим. Мин хәтерләмим, итальянча тәрәзә ничек була яки яки түшәм, мин барын да оныттым, башым буталды. Ә гомер үтә, бер вакытта да ул кире кайтмас, бер кайчан да, бер кайчан да без Мәскәүгә китә алмабыз, мин күреп торам. Тынычлан, нишлисең син, ә? Сөеклем, тынычлан, булды. Булды, тынычлан. Бәхетсез мин, бәхетсез, мин эшли алмыйм, мин эшли алмыйм. Һәм эшләмәячәкмен дә. Тынычлан. Җитте. Ирина. Ирина. Җитте, җитте, җитте. Телеграфистка идем. Хәзер шәһәр управасында хезмәт итәм. Мин җенем сөйми. Эшләргә дип биргән һәрбер эштән мин җирәнәм. Миңа бит инде 24 яшь, әллә кайчаннан бирле эшлим. Мием кипте, ябыктым, ямьсезләндем, картайдым, ә үзем үзем берни, берни күргәнем юк, һичбер төрле канәгатьләнү сизгәнем юк. Ә гомер үтә. Чын матур тормыштан һаман китеп барган кебек һаман ерагая барып ниндидер менә упкынга таба шуасың. Мин, мин, мин чарасыз. Ничек менә исәнсең әле мин, ничек мин әлегә кадәр үз-үземә кул салмаганмын, мин аңламыйм. Тынычлан, сөеклем, булды. Тынычлан. Булды. Булды. Оля, мин җыламыйм. Мин җыламыйм. Мин җыламыйм. Чук, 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 чук. Сөеклем. Сөеклем булды. Сөеклем, апаң булып, дустың булып әйтәм. Тыңла сүземне. Чык баронга. Дөрес, ул матур түгел. Ләкин бит ул шундый саф күңелле, намуслы кеше. Сөеклем, Кияүгә бит ирне яраткан өчен түгел, ә өстеңә төшкән бурычны түләр өчен чыгалар. Менә мин үзем шулай дип уйлыйм. Әйе, менә мин, менә мин чыгар идем, мин теләсә кемгә чыгар идем, мин хәтта карт кешегә дә чыгар идем, тик кешесе генә намуслы булсын. Мин һаман көттем. Мәскәүгә күчәрбез, анда чын ярымны очратырмын дидем, аның турында хыялландым, сөйдем, ләкин барысы да буш хыял булып чыкты. Аңлыйм мин сине, сөеклем, аңлыйм. Бер көнне барон Николай Львович хәрби хезмәтен ташлап эс башын алыштырып безгә килгәч, ул миңа шундый ямьсез булып күренде. Мин хәтта җыладым. Ул әйтә, нигә җылыйсыз ди. Ничек, ничек әйтим инде мин аңа? Сөеклем, Әгәр Ходай кушып, ул сиңа өйләнсә, мин бик бәхетле булыр идем. Монда бит бөтенләй башка нәрсә, бөтенләй башка нәрсә. Тыңла. Ай. Йөрүен күр син. Янгынны шул чыгарган диярсең. Андрюша! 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 Җүләр дә инде син, Маша. Безнең гаиләдәге иң җүләр кеше син. Кадерлеләрем, гөнаһымны сезнең алда танып тәүбә итәсем килә. Йөрәгемне сезгә ачам, хәзер үк ачам. Яшерен серем бу минем. Ләкин сез барыгыз да белергә тиеш. Дәшми тора алмыйм. Маша, тукта! Маша, Маша, булды, тынычлан! Мин сөям, сөям, сөям. Беткән баш беткән, бер сүз белән әйткәндә, мин Вершининны сөям. Нинди генә ахмак сүзләр сөйләсәң дә, юк, мин бер нәрсә дә ишетмәдем, юк. Нишләргә соң? Башта ул миңа бик сәер тоелган иде, аннан соң кызгана башладым, үзен аннан яраттым. Тавышы, күзләре, бәхетсезлекләре, ике кызы белән бергә яраттым мин аны. Ах, юк. Юк, нинди генә ахмак сүзләр сөйләсәң дә, мин бер нәрсә дә ишетмим. Җүләркәем, яратам, димәк, язмышым шулай, тәкъдирем шулай. Ул да мине ярата. Бу куркыныч бит, әйеме, яхшы түгел шулай. Ах, иркәм, гомеребез ничек кенә узар да, ни генә чыгар икән бездән. Нинди дә булса берәр роман укыганда, андагы хәлләрнең барысы да мәгълүм, барысы да аңлашыла кебек. Ә үзең гашыйк булсаң, беркем берни дә белми. Һәркем үз язмышын үзе хәл итергә тиеш. Сөеклеләрем, йөрәгемдәген сезгә сөйләдем, инде хәзер дәшмим. Гогольнең акылдан язган герое кебек булам башка. Дәшмим, дәшмим, дәшмим. Андрей Сергеевич, Андрей Сергеевич, тыңлагыз инде. Андрей Сергеевич! Ни кирәк сезгә, мин аңламыйм. Ун тапкыр әйтте бит, Андрей Сергеевич. Беренчедән, ничек Андрей Сергеевич түгел, сез гали җәнаплары. Сез гали җәнаплары. Анда янгын сүндерүчеләр инешкә бакча аркылы үтәргә рөхсәт сорыйлар. Югыйсә әйләнеп йөриләр, йөриләр. Хәл тәмам хәлдән тайдылар. Тыңлыйм, тыңлыйм. Тыңлыйм. Бетерделәр. Оля кайда? Оля кайда? Сиңа ачкыч сорап кергән идем. Шкаф ачкычыңны бир әле, синең шунда кечкенә генә ачкычың бар иде. Үземнекен югалттым. Андрюша! Андрюша, нишлисең син? Нинди көчле янгын, а? Инде сүрелә дә башлады. Ачуымны китерде бу Ферапонт. Ахмак сүз әйтеп ташладым үзенә. Сез гали җәнәпләре имеш. Ник дәшмисең, Оля? Бу җүләрлекне ташларга вакыт. Менә Маша да, Ирина да, биредә бик әйбәт булды әле әйдәгез. Ачыктан ачык сөйләшик, тыңлашыйк, шуның белән бетсен. Нинди үпкәгез бар миңа? Нәрсә бар? Андрюша, хәзер бик соң. Әйдә башка вакытта сөйләшик әле, ярыймы? Нинди газаплы төн булды соң? Каушама. Каушама. Әйдәгез ачыктан ачык сөйләшик. Нинди үпкәгез бар? Нәрсә бар? Туп-туры әйтегез. Маша, Маша кирәк. Маша, Шоля, Ходай ярлыкасын үзеңне. Маша кирәк. Андрей, бар чыгалар арганнар, иртәгә аңлашырбыз. Чынлап та хәзер бик соң. Иртәгә сөйләшербез. Хәзер. Китәм дә китәм. Беренчедән, Наташа, минем хатыныма карата ниндидер үпкәгез бар. Мин моны инде туебыз булган көннән бирле сизеп киләм. Наташа бик әйбәт, намуслы, саф күңелле, туры сүзле кеше. Мин хатынымны яратам, хөрмәт итәм, ишетәсезме, хөрмәт итәм. Һәм башкаларның да аңа хөрмәт белән карауларын таләп итәм. Кабатлап әйтәм, Наташа бик әйбәт, намуслы кеше, сезнең барлык ризасызлыкларыгыз гафу итегез, гади көйсезлек кенә. Икенчедән, сез мине профессор булмавым, фән белән шөгыльләнмәвем өчен ачуланасыз шикелле, ләкин мин земствода хезмәт итәм, мин земский управа әгъзасы. Һәм үземнең бу хезмәтемне фән юлындагы хезмәт кебек үк изге һәм бөек итеп саныйм. Мин земский управа әгъзасы һәм моның белән горурланам. Бик беләсегез килсә. Өченчедән, минем тагын әйтер сүзем бар. Мин рөхсәтегезне сорамыйча йортны докладка салдым. Дөрес, моңа мин гаепле. Һәм моның өчен сездән гафу итенәм. Бу эшкә мине бурычларым мәҗбүр итте 35 мең. Ләкин инде карта уйнавын күптән ташладым. Һәм үземне аклау өчен төп дәлил итеп шуны әйтә алам. Сез, кызлар, пенсия аласыз. Минем акча эшләп алыр җирем юк дип әйттем. Ә Маша кайда? Күп биредә юкмыни? Сәер. Бу. Маша! Маша! Тыңламыйлар. Наташа бик әйбәт, намуслы кеше. Өйләнгән чагымда бәхетле булырбыз дип уйлаган идем. Бөтенебез дә бәхетле булыр кебек иде. Сөекле сеңлем, сөйкемле сеңлеләрем, ышанмагыз минем сүзләргә. Андрей Сергеевич, Маша биредә юкмыни соң, а? Гаҗәп бу. Маша! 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 Ышанмагыз минем сүзләремә, ышанмагыз. Оля, кем ул шакылдата? Доктор Иван Романович, исерек ул. Нинди тынгысыз төн. Оля, ишеттеңме, бригаданы бездән алалар, каядыр еракка күчерәләр. Шулай сөйлиләр генә. Ул чагында үзебез генә торып калачакбыз. Оля, кадерлем, газизем, хөрмәт итәм мин баронны. Мин чын күңелемнән тәкъдир итәм, мин аңа чыгам риза. Ул әйбәт кеше. Тик Мәскәүгә генә китик. Ялынып сорыйм, Оля. Дөньяда Мәскәүдән дә әйбәтрәк бер нәрсә дә юк бит, Оля, китик. Китик, Оля. Китик. Тагын бер тапкыр кадерле. Яңадан күрешкәнгә хәтле. Яңадан күрешкәнгә хәтле түгел, бөтенләйгә саубуллашабыз. Без инде башка беркайчан да күрешә алмабыз. Кем белә бит, җәмәгать. Кайчан да булса очрашырбыз әле бер. Бер 10-15 елдан соңмы? Ул чагында инде без бер-беребезне көчкә-көчкә генә танырбыз, салкын гына исәнләшербез. Тукта. Моннан соң очрашып булмас. Тагын бер сау булыгыз. Хушыгыз, кадерлем, хушыгыз. Сау булыгыз, агачлар! Хап-хап! Сез хат языгыз. Карагыз аны языгыз. Сез әле анда Польшада өйләнеп тә куюыгыз бар. Хатыныгыз поляк кызы кочаклар да үзегезне Коханы дип куя. Коханы дип. Бер сәгатьтән кимрәк вакыт калды. Безнең батареядан бер соленый гына баржа да китәчәк, ә без җәяү тәпиләрбез. Бүген бер батарея китә, иртәгә тагын бер, шуннан шәһәр бөтенләй бушап калачак. Һәм коточкыч күңелсез булып калачак. Булды. Ә Мария Сергеевна кайда? Ул бакчада. Ә, аның белән саубуллашасы бар бит әле. Менә без. Әйдә китик, алайса мин хәзер җылый башлыйм. Һа, менә бу. Куен дәфтәре белән карандаш. Истәлек булыр. Миңа рәхмәт. Без елга буена ирдән китәбез. Сау булыгыз. Хоп-хоп! Хоп-хоп! Хушыгыз! Киттеләр. Ә минем белән саубуллашырга оныттылар. Ә соң үзегез? Үзем дә нәрсәдер онытып җибәргәнмен. Хәер, тиздән күрешәбез без алар белән. Иртәгә мин дә көтәм. Әйе, бары бер көн калды. Мин бер елдан отставкага чыгам. Пенсия ала башларга нибары бер ел вакыт калды. Аннан соң бирегә кайтам да тормышымны бөтенләй үзгәртәм. Шундый сабыр, тәү, тәүфиклы, әдәпле булачакмын. Әйе шул, сезгә тормышыгызны үзгәртергә кирәк, күгәрченкәем, бик кирәк, ничек кенә булса да. Әйе, сизәм. Тарара бум бия утырам көн буе. Төзәлерлек түгел ул, Иван Романович, төзәлерлек түгел. Менә бераз сездән сабак аласы иде. Ул чагында төзәлер ием. Федор мыекларын кырып ташлаган, карый алмыйм. Ә нәрсә булган? Сезнең чыраегызның хәзер нәрсәгә ошаганлыгын әйтер ием дә, яхшы түгел. Хәзер шундый модус, вивенди. Директорыбыз мыекларын кырдырып йөри, инспектор булгач та мин дә кырдырып ташладым. Берәүгә дә ошамый, берәүгә дә. Ә миңа барыбер, мыеклымы мин, мыексызмы, бер үк дәрәҗәдә канәгатьмен. Иван Романович, газизем, кадерлем, мин бик каты борчылам. Сез кичә бульварда булгансыз икән. Әйтегез әле, нәрсә булды соң анда, ә? Нәрсә булдымы? Бер нәрсә дә булмады. Хәер, миңа барыбер. Болай сөйлиләр. Имеш, Соленый белән Барон театр янында бульварда очрашканнар. Әфәнделәр, сезгә Театр янында бульварда очрашканнар да Соленый ит монысына бәйләнә башлаган. Ә бусы түземлеген җуеп, авыр сүз әйтеп ташлаган. Бер нәрсә дә юк, барысы да сафсата. Сафсата. Ниндидер бер семинариядә бер укытучы инша өстенә сафсата дип язып куйган. Ә укучы моны латинча язылган диеп белеп, капкамы диеп укыган. Гаҗәеп көлке бит. Имеш, Соленый Иринага гашыйк булган. Бу аңлашыла. Шунлыктан бит баронны дошман күрә башлаган. Ирин бик әйбәт бит ул, ул хәтта Машага да ошаган. Шундый уйчан. Тик Ирин синең холкың йомшак. Хәер, Машаның да холкы бик әйбәт. Мин аны шундый яратам. Машаны ди. Апа! Бүген әле ничек менә бөтен нәрсә мине куркыта. Инде минем бар нәрсәм дә әзерләнеп бетте. Төштән соң әйберләремне озатам. Барон белән без иртәгә никахлашабыз. Иртәгә үк кирпич заводына китәбез. Берсе көнгә инде мәктәптә булам. Яңа тормыш башлана. Ничек тә Ходай ярдәм итәр әле. Укытучылыкка имтихан тотканда куануымнан күңелем тулып җыладым хәтта. Хәзер әйберләремне алып китергә олау килер. Болар бит бары тик коры идеяләр генә, җитдилек бик аз. Кадерлеләрем минем, сөеклеләрем, сез ерак киттегез. Сезне куып җитеп булмый. Җылы якларга күчеп киткәндә, төркеменнән оча алмыйча аерылып калган карт торна шикелле артта торып калдым мин. Ә сез очыгыз, очыгыз, Алла ярдәм бирсен үзегезгә. Ә шулай да, Федор Ильич, мыегыгызны юкка кыргансыз. Җитәр инде сезгә, Иван Романович, җитәр. Менә бүген хәрбиләр китә. Һәммә нәрсә дә яңадан иске эзенә төшәчәк. Ни генә сөйләсәләр дә, Маша әйбәт, намуслы хатын. Мин аны шундый яратам. Язмышыма рәхмәт укыйм. Кешеләрнең язмышы төрлечә бит. Әйтик, менә Аксызда биредә Козырев дигән кеше хезмәт итә. Ул элек минем белән бергә гимназиядә укыган иде. Уткун Сикутивыемны берничек тә аңламау өчен гимназиянең бишенче курсыннан чыгарып җибәргәннәр иде үзен. Ә хәзер ул коточкыч мохтаҗлыкта, үзе авырый. Мин аны очраткан чакларында, Исәнме, Уткун Сикутивым, дим. Әйе, нәкъ шулай, Кун Сикутивым дип җавап бирә, үзе җүтәлли. Ә минем, ә минем бөтен гомерем буенча һәрбер эшемдә уңыш. Мин бәхетле. Хәтта менә икенче дәрәҗә Станиславым да булды. Ә үзем әлеге уткун сикутиумны башкаларга өйрәтәм. Мин акыллы, бик күпләрдән акыллырак. Ләкин бит бәхет анда түгел. Иртәгә кич мин бу көйне ишетмәм инде. Протопопов белән очрашмам. Ә Протопопов анда кунак бүлмәсендә утыра бүген дә килде. Мөдирәбез кайтмадымы соң Юк, әле? юк, чакырырга кеше җибәрделәр. Миңа биредә Олядан башка ялгыз торуның никадәр авыр булуын белсәгез иде. Ул гимназиядә тора, ул мөдирә көн буе эш белән мәшгуль, ә мин Ялгыз, күңелсез миңа, эш юк. Тора торган бүлмәмне дә яратмыйм, җенем сөйми. Шулай итеп тәвәккәлләдем. Миңа Мәскәүдә булырга язмаган икән. Әйдә шулай булсын. Бер нәрсә дә эшләп булмый. Димәк, тәкъдирем шундый. Бар нәрсә Алла иркендә, бу хак. Николай Львович миңа тәкъдим ясады. Нишлисең? Уйладым да тәвәккәлләдем. Ул әйбәт кеше. Ул әйбәт, ул искиткеч кеше, беләсезме, менә ничек тә күңелем канатлангандай булды, рухым күтәрелде, тагын, тагын эшлисем, эшлисем килә башлады. Ут кунсикутиум! Нәкъ шулай. Тик менә кичә ниндидер вакыйга булган. Капкам, сафсата. Мөдирә! Оля! Оля! Тарара бумбия, утырам көн буе. Эй, барыбер. Утыра һаман җәелеп. Утырсам ни булган? Берни дә юк. Сез әнине ярата идегезме? Бик тә. Ә ул сезне? Анысын хәтерләмим инде. Минеке биредәме? Кайчандыр шулай пешекчебез Марфа үзенең ире турында гел минеке дип сөйли торган иде. Минеке биредәме? Юк әле. Бәхетне ара-тирә генә кисәкләп кенә алып, соңыннан ул бәхетне минем шикелле югалтсаң, әкрен-әкрен тупаслана барып, иң усал кешегә әйләнәсең. Менә монда кайный минем. Әнә, безнең абыебыз Андрей. Бөтен өметләр юкка чыкты. Меңләгән халык каланчага дәү кыңгырау күтәрә. Бик зур көч, акча түгә. Ә ул кинәт өзелеп төшә дә чәлпәрәмә була. Кинәт кенә, бер дә юктан гына. Андрей да шулай булды. Кайчан гына өйдә? Тынлык урнашыр икән, шундый шау-шу. Тиздән. Беренче, икенче, бишенче батареялар сәгать бердә китә. Мин иртәгә. Бөтенләйгәме? Белмим. Бәлки, яңадан да кайтырмын. Хәзер кем белә. Хәер, барыбер. Шәһәребез бушап калачак. Калпак астында калган күк. Кичә театр янында нидер булган, бөтенесе шул хакта сөйли. Ә мин берни белмим. Берни дә юк. Юләрлек. Соленый баронга бәйләнә башлаган. Тегенең ачуы чыккан да, тегене хурлап ташлаган. Нәтиҗәдә Соленый баронны дуэльгә чакырырга мәҗбүр була. Инде вакыты да җитеп килә бугай. Сәгать беренче яртыда әнә теге елга аръягындагы Казда урманында пиф-паф! Соленый үзен Лермонтов итеп тоя, хәтта шигырьләр яза. Шаяру шаяру да, аның бит инде өченче дуэле. Кемнең? Соленыйның. Ә, баронның. Нәрсә, баронның? Башым буталды. Шулай да бу эшкә юл куерга ярамый. Аның бит баронны яралавы яки үтерүе бар. Барон әйбәт кеше. Ләкин бер барон артык булды ни дә, ким булды ни, барыбер түгелмени? Барыбер. Хоп-хоп! Көтәрсең әле! Скворцов бу, секундан көймәдә көтеп утыра. Минемчә, дуэльдә катнаштың ни, карап кына тордың ни, гәрчә табиб сыйфатында гына булса да, барыбер әхлаксызлык ул. Ул шулай тоела гына. Без юк. Дөньяда бер нәрсә дә юк. Без яшәмибез, яшәгән булып тоелабыз гына. Шулай булгач, барыбер түгелмени? Менә шулай бер туктаусыз лыгырдыйлар, лыгырдыйлар. Көне көн булса иде ичмасам. Менә-менә кар яварга тора, җитмәсә бер өзлексез лыгырдау. Мин өйгә кермим, анда керә алмыйм мин. Вершинин килгәч, миңа әйтерсез. Инде кошлар да җылы якка оча башлаган. Ак кошлармы, әллә казлармы? Сөеклеләрем! Бәхетлеләрем! Өебез бушап калачак. Офицерлар китә. Сез дә китәсез. Сеңлем иргә чыга шулай итеп өйдә бер ялгызым торып калам. Ә хатының? Хатын, хатын инде. Әйтик, намуслы, тәртипле, аның күңеле дә яхшы. Шулай да сукыр вакыт тәнле бер хайван дәрәҗәсенә төшерә торган нәрсәседер бар. Һәрхәлдә кеше түгел инде ул. Мин моны сезгә йөрәгемне ачып сарылык бердәнбер дустым буларак кына әйтәм. Наташаны яратуым хак, тик кайчакларда ул шулкадәр оятсыз булып күренә. Андый чакларда тәмам югалып калам һәм һич аңлый алмыйм. Ник, ни өчен аны яратам икән? Һич югында ярата идем. Мин иртәгә китәм. Бәлки, беркайчан да күрешә алмабыз. Менә сиңа минем киңәшем. Бүрегеңне киеп, кулыңа таяк тот та кит. Кит тә бар, әйләнеп тә карама. Никадәр ераграк китсәң, шул кадәр яхшырак. Доктор вакыт инде беренче ярты. Әй, туйдырып бетердегез инде. Кара әле, Андрюша, мине сорасалар әйт, мин тиздән. О-хо-хо-хо. Нәрсә ухылдыйсың, картлач? Я. Крестьян ых әйтергә дә өлгермәде. Аю аңа тәпие белән китереп бәрде. Хәлләр ничегрәк? Атаң башы кебегрәк. Картлач юкка, юкка борчыла. Миңа әллә ни кирәкми, мин бит аны вальшнеп урынына атып үтерәчәкмен. Шулай. Менә тулы бер шәрә сыеп бетердем, ә исе һаман бетми. Минем кулларымнан мәет исе килә. Шулай, ә бу шигырьне хәтерлисезме? Тынгысыз җан гел давыллар эзли, тынгы табар сыман давылдан. Әйе, әйе. Крәстиян эһ итәргә дә өлгермәде, аю аңа тәпие белән китереп бәрде. Маша! Ау! Маша! Маша дип! Бу шәһәрдә хәрбиләрнең китүенә куанучы бердәнбер кеше әнә шулдыр ахры. Әйе шул, бу аңлашыла. Хәзер безнең шәһәр бушап кала. Иркәм, мин хәзер килермен. Кая барасың? Шәһәргә чыгасым бар, аннан иптәшләремне озатам. Дөрес түгел. Николай, ни өчен син мондый таркау бүген? А? Кичә, кичә театр янында нәрсә булды? Тарадарам там тарам. Мин бер сәгатьтән әйләнеп кайтырмын, тагын яныңда булырмын. Тиңсез ярым. Сине сөя башлавыма 5 ел вакыт үтте инде, мин әле һаман да ияләшеп җитә алмыйм. Син миңа һаман матурайганнан матурая барган кебек тоеласың. Нинди нәфис, нинди матур чәчләр, нинди күзләр. Иртәгә мин сине алып китәм. Без эшләрбез, без бай булырбыз. Хыялларым тормышка ашар, син бәхетле булырсың. Тик менә бер ягы бар, тик бер ягы. Син мине яратмыйсың. Анысы бит минем ихтыярымда түгел. Мин мин синең хатының булырмын, тугрыклы, буйсынучан булырмын, ләкин мәхәббәтем юк. Нишлим соң? Гомеремдә бер генә тапкыр да яратканым юк минем. О, мәхәббәт турында ничек хыяллана идем мин, көне-төне хыяллана идем. Әмма минем күңелем бикләнеп, ачкычы югалган кыйммәтле рояль шикелле. Синең күз карашың борчулы. Ә, Төне буе йокламадым. Тормышымда минем куркыта алырлык болай бер нәрсә дә юк шикелле. Тик әнә шул югалган ачкыч кына тынгы бирми, йокы күрсәтми. Әйт миңа ни дә булса. Әйт миңа нәрсә дә булса. Нәрсә? Тирә-юнь шундый серле карт агачлар. Әйт миңа нәрсә дә булса. Нәрсә әйтим? Нәрсә булса да. Җитте. Шундый вак, шундый чүп кенә нәрсәләр. Кайвакытта тормышта һич көтмәгән җирдән шундый Ах, шундый әһәмиятле булып калалар. Үзең аларның чүп нәрсә икәнен күрәсең, ә үзең барыбер туктый алмый хисләрең артыннан куасың, куасың, тукталырга хәлең юк икәнлегеңне аңласаң да. Ха. Ул турыда сөйләшми. Ә миңа күңелле. Менә бу чыршы, чаган, наратларны әйтерсең лә гомеремдә беренче тапкыр күрәм. Барысы да миңа кызыксынып карыйлар. Миннән нидер көтәләр төсле. Нинди матур агачлар. Бит алар янындагы тормыш нинди матур булырга тиеш. Китергә кирәк, инде вакыт. Ой. Агач. Кырыган. Корыган. Шулай да ул җил искәндә башкалар белән бергә тибрәнеп тора. Шуның кебек мин дә. Әгәр дә үләм, итә калсам, барыбер тегеләйме, болаймы, бу тормышта катнашырмын шикелле. Хуш, сөеклем. Теге миңа биргән кәгазьләрең өстәлемдә календарь астында ята. Юк, юк, юк. Юк. Ирина! Мин бүген кофе эчмәгәнмен. Әйтерсең анда. Әзерләсеннәр. Кәгазьләргә кул куярга кирәк, Андрей Сергеевич. Соң, минем кәгазьләр түгел бит инде, Андрей Сергеевич. Хазна кәгазьләре, мин уйлап... Кайда ул? Кая китте минем үткәнем? Ул чакта мин яшь, шат, акыллы идем, хыяллана идем, матур итеп фикер йөртә идем. Бүгенге көнем һәм киләчәгем өмет нуры белән балкый иде. Ни өчен без дөньяда яши башлавыбыз белән үк күңелсез, гамьсез, файдасыз, ялкау, бәхетсез кешегә әвереләбез икән? Безнең шәһәр инде 200 елдан бирле яши, 100 мең кешесе бар, әмма элек тә, хәзер дә башкаларга охшамаган бер генә галим дә, бер генә батыр да, бер генә рәссам да яки аз-маз күңелләрдә көнчелек уты кабызырдай, дәртләндереп үз артыннан ияртерлек бер генә кеше дә булганы юк. Тик шул ашыйлар, эчәләр, йоклыйлар, үләләр. Аннан башкалары туалар да нәкъ шулай ашыйлар, эчәләр, үләләр. Күңелсезлектән тәмам аңгыра алмас өчен үзләренең тормышларын әшәке гайбәт, карта, судлашу белән төрләндерәләр. Хатыннар ирләрен алдый, ирләр исә ялганлыйлар, берни күрмәгән, берни ишетмәгән булып кыланалар. Бокка төшкәч әшәке чир балаларны агулый, күңелләрендәге илаһи нурны сүндерә һәм алар да нәкъ шулай ук аталары белән аналары шикелле бер-берсенә охшаган тере мәетләр кебек булып җитешәләр. Ни кирәк сиңа? Аста, а! Менә кәгазьләргә кул куярга кирәк. Менә, менә. Җаныма тидең дә баса. Быел кыш Петербургта 200 градус салкын булган ди. Бүгенгесе җирәнгеч. Әмма киләчәк турында уйлаганда, күңелгә шундый рәхәт, шундый иркен булып китә. Еракта якты нур балкып күренә, азатлыкны күрәм. Үземнең һәм балаларымның эшлексезлектән, каз белән кәбестәдән, квастан, төштән соңгы йокыдан, кабахәт әрәм тамаклыктан котылуларын күрәм. 2000 кеше туңып үлгән ди. Халыкның коты алынган. Әллә Петербургта, әллә Мәскәүдә инде. Сөйкемлем, сеңелләрем, сеңелем Маша! Кем биредә кычкырып сөйләшә? Андрей Сергеевич. А, Андрюша, Софочканы бит уятасың. Илназов, Папок, Добриетлесе Фитокны төшеп өзетенү. Бик сөйләшәсең килә икән, бала белән колясканы берәрсенә биреп сөйләш. Ферапонт! Баринның коляскасын ал. Тыңлыйм, тыңлыйм. Мин бит әкрен генә сөйләшәм. Мин бит әкрен генә сөйләшәм. Миңа кушты. Кем кайткан? Оля хан. Бу бит миңа карарга кушты. Ирина Сергеевна, кадерлем, мин саубуллашырга. Аринушка, Аринушка. Яшик, яшик ичмасам, гимназиядә Олюшка белән бергә, әйе, бирде бит Ходай Тәгалә картайган көнемдә. Мин гөнаһлы бәндәгә андый бәхет күренгәне юк. Бер үземә бер бүлмә, карават, анысы да, барсы да казнаныкы. Төнлә уянам да, миннән дә. бәхетле кеше юк, ди. Тиздән кузгалабыз, без миңа китәргә вакыт. Сезгә уңышлар телим барысы өчен дә рәхмәт, Ольга Сергеевна. Ә Марья Сергеевна кая Ул соң? бакчададыр, мин эзләп килим хәзер. Зинһар өчен шулай итегезче. Маша! Маша! Һәр нәрсәнең ахыры була. Менә без дә аерылышабыз. Шәһәр безгә сату мәҗлесе сыман бер нәрсә оештырды. Шампанский эчтек. Шәһәр башлыгы нотык сөйләде, мин ашый-ашый тыңладым, ләкин күңелем биредә сезнең белән булды. Ияләштем мин сезгә. Тагын кайчан да булса күрешербез микән? Күрешүләр булмас инде ахрысы. Кызым белән хатыным бер-ике айга биредә калып торалар, сез зинһар өчен аларга күз колак булыгыз инде. Борчылмагыз. Барысы да әйбәт булыр. Иртәгә шәһәребездә бер генә хәрби кеше дә калмаячак. Ә безгә инде сагынып сөйләргә генә калыр. Кызык. Бер нәрсә дә без дигәнчә булмый. Менә минем һич кенә дә мөдирә буласым килмәгән иде, барыбер булдым. Димәк, Мәскәүгә дә китә алмаячакбыз. Барысы өчен дә гафу итегез. Күп, артык күп сөйләдем мин, анысы өчен дә гафу итегез. Начар итеп искә алмагыз. Кая йөри инде бу Маша? Аерылышканда нәрсә дип фәлсәфә сатырга инде, нәрсә турында сөйләргә? Тормыш авыр. Ул безнең күбебезгә чиксез караңгы, мәңге ачылмаслык булып күренә. Шулай да дөресен әйтергә кирәк, ул һаман ачыла, яктыра бара, аның тәмам ачылачагына инде күп тә калмады шикелле. Миңа китәргә вакыт бит, китәргә. Элегрәк кешелек сугышлар белән мәшгуль булган, аларның тормыш яшәешләре һөҗүмнәрдән, җиңүләрдән гыйбарәт булган. Хәзер башка заман, ул гадәтләр бетте. Аның урынына чиксез зур бушлык торып калды. Менә аны бер нәрсә белән дә тутырып булмый. Кешелек эзләнә. Әлбәттә, ул эзләгәнен табачак. Тизрәк булсын иде ул. Гыйлемгә эшчәнлекне, эшчәнлеккә, эшчәнлеккә гыйлемне кушырга иде. Миңа китәргә кирәк бит, китәргә. Кая соң? Әнә, әнә килә. Мин Мин хушлашырга килдем. Хуш. Онытма. Яз. Җитәр. Маша, миңа китәргә кирәк. Җитәр. Маша. Алыр җаным, миңа китәргә кирәк. Маша. Маша, сөеклем, тынычлан. Маша, миңа китәргә кирәк. Маша, булыр. Маша, миңа китәргә кирәк. Маша. Тынычлан, сөеклем. Тынычлан. Җылама, кирәкми. Зарар юк. Җыласын әйдә, җыласын. Сөеклем Маша, кадерлем Маша, син минем хатыным. Ни генә булмасын анда, зарланмыйм да. Сине битәрләп бер генә сүз дә әйтмим. Менә Валя шаһит яңадан искечә тора башларбыз. Мин сиңа бер генә сүз дә әйтмәм, хәтта шикләтеп тә. Яшел имән диңгез култыгында алтын чылбыр аңа чорналган. Мин акылымнан шашам. Диңгез култыгында яшел имән. Булды, тынычлан. Тынычлан, кирәкми. Су бир әле син аңа. Инде мин еламыйм. Ул инде елам. Акыллы бит ул. Яшел имән диңгез култыгында. Алтын яшел мәче, яшел диңгез. Буталам. Барып чыкмады тормыш. Инде барыбер. Инде берни дә кирәкми. Нәрсә соң ул диңгез култыгында? Фикерем чуала. Башымнан чыкмый шул гыйбарә. Ярый булды. Булды әйдә, тынычлан. Әйдә өйгә керик. Әйдә, тынычлан. Кермим мин ул өйгә башка. Әйдә утырыйк әле бергәләп. Бераз дәшми торыйк ичмасам, иртәгә бит мин китәм. Кичә өченче класста бер малайның кулыннан сакал белән мыек тартып алдым. Немец теле укытучысына ошадым. Софочка янында протокол тотына. Бу бит Андрей Сергеевич тартып йөрсен. Шул кадәр мәшәкать бу балалар белән. Ирина, сөеклем, син иртәгә китәсең. Шундый кызганыч. Ичмасам тагын бер генә атна, бер генә атна. Фу, сезнең белән куркыттыгыз. Мин сиңа ияләшкән. Миңа синнән башка яшәү җиңел булыр дип уйлыйсыңмы? Синең бүлмәңә скрипкасын ние белән Андрейны күчерергә кушармын. Теләгәнчә чыелдатсын шунда. Ә аның бүлмәсенә Софочканы урнаштырырбыз, гаҗәеп искиткеч бала. Бүген ул миңа нәни күзкәйләре белән карады да, әнкәй, ди. Әйе, искиткеч бала. Димәк, иртәгәдән башлап биредә үзем генә калам. Иң элек менә бу чыршы аллеясын кисәргә кушам. Аннары соң менә бу чаганны төннәрен ул шундый ямьсез, куркыныч булып күренә. Сөеклем. Менә бу путта сиңа һич килешми. Зәвыксызлык бу берәр ачыграк төсле нәрсә кирәк. Бирегә бөтен җиргә чәчәкләр, чәчәкләр утырттырам, шундый ис таралыр, ни өчен? Ни өчен биредә эскәмия өстендә чәчкә аунап ята? Ни өчен биредә эскәмия өстендә чәчкә аунап ята? Дәшмә! Кызды бу, ә? Китәләр. Безнекеләр китә. Нишлисең бит? Хәерле юл. Өйгә кайтырга кирәк, кайда минем эшләпәм? Мин аны өйгә керткән идем, хәзер алып чыгам. Хәзер инде таралышсак та була. Ольга Сергеевна. Ольга Сергеевна. Нәрсә? Ни дим? Ничегрәк әйтергә икән? Нәрсә булды? Сөеклем, сиңа ничегрәк итеп әйтергә икән? Нәрсә әйтегез? Әйтегез Алла хакы өчен нәрсә булды? Әле генә дуэльдә барон үтерелде. Басыннар. Артык сөйли алмыйм. Шулай буласын белдем бит мин аның шулай буласын белдем. Утырам. Ах, музыка ничек уйный. Алар бездән китәләр. Берсе бөтенләйгә китте мәңгегә. Ә без калабыз. Тормышыбызны өр яңадан башлар өчен. Яшәргә кирәк, яшәргә. Вакыт. Бу хәлләрнең, авыр газапларның нидән килгәнлеген һәркем белер. Һичбер төрле яшерен сер калмаса хәзергә яшәргә кирәк. Эшләргә кирәк, фәкать эшләргә. Иртәгә мин үзем генә китәм. Мәктәптә булырмын, минем яшәвем бәлки кемгәдер кирәктер. Бар гомеремне шуларга багышлаячакмын. Хәзер көз, тиздән кыш килер. Барсын да ап-ак кар күмеп китәр, ә мин, ә мин эшләрмен. Эшләрмен! Музыка шундый күңелле, дәртле итеп яңгырый. Яшисе килә. Я Ходам, вакыт үтәр, без дә бу дөньядан китәрбез. Безне онытырлар, исемнәребезне дә, йөзләребезне дә, ничәү булуыбызны да онытырлар. Ләкин без татыган газаплар бездән соң киләчәк кешеләр өчен шатлыкка әверелер. Җир өстендә бәхет, тигезлек урнашыр. Бүгенге көндә яшәгән кешеләрне хөрмәт белән искә алырлар. Әй, кадерле сеңелләрем! Без бит әле үлмәдек. Без әле яшәрбез. Тагын аз гына, бик аз гына һәм без бу дөньяда ни өчен яшәвебезне, ни өчен газап чигүебезне белербез төсле. Белсәң иде, белсәң иде.